Көп ме ақша керек? Нормальный кино түсіру үшін. Нормальный, ну 20 миллион, мәселен, шуннан башлап. Миколайга шул 22 миллион булды багы. Но бар шундый режиссерга акырып кына утыралар. Һәм мин аларга туры шок катам. Грант бирегез әле каршы безгә порнога, татарча порнога. Біздің фонд кино шулай начар эшли. Бәлки теге акча Бушыгынга булдым, фонд кинога булдым. Юк, мәсәлән, бик тәҗрибәле артистларны күрәм, кем фамилияларын әйтмим. Алар прям күренә, мин аңламыйм, син каясың монда. Син кем, син үзеңнең персонажларымы, я кем син? Как бы ул режиссерлар белән йоклый, шуңа аның рольләре бар. Шундай бер фикерләр дә бар. Хакмы бу? Эфирда Тоткас. Сөйли подкаст. Әйе. Һәм кем белән подкаст илә танышып китик әле. Бүген безнең янда шулай үзенчәлекле шәхес. Әйме? Киң кырлы шәхес. Ул да булса драматург, режиссер, театр училищесын тамамлаган, әйме. Видеограф. Туйлар шалтыратыгыз. Әйе, Инстаграмда бар. Бу туйлар шалтыратыгыз дигән теге драматург, режиссер дигән шәшрәтеп атты просто. Коммерс. Әйе. Булат Менгин. Әлисен әйтә. Мин тоже. Әлисеме дә бар икән. Мин тоже көтеп утырдым такой файл подводка такой. Так, да. Әйе. Һәм дә шулай ук Фаил Баязитов, мин исем Марат. Салахов. Әйе. Да, Том. Ортада безнең Булат Менгин. Сәер бер җөмләдә ишетергә теге туйлар алып барам. Һәм теге пьесалар язам дигән төгенчиктер. Әйе, сәйер актер, әйе, мен үзем дә, ну, ничектер шундый бергә ияләшеп киттем. Ул кайчан башланды микән андай бер, бәлки театр училищесын бетергән читен булгандыр ул. Башта теге телевидениедә эшли башладым, мин чакырдылар, аннары параллель театрда эшләдем, Тинчурин театрында. Һәм инде ничектер аннар шулай кирип китә башладым, үземне теге эзлидер мин. Шуңа теге оператор булып эшлидер, теге алып баручы да эшлидер, теге телевидениедә. Ул нормаль күренеш. Иҗатта булган кешеләр бер 80-90% үзен алып баручылыкта санап карарга тиештер дип саныйм. Ну, тем более теге актер булып эшләдем бит әле шуңа. Үзеңнең менә ярар, мәсәлән, минем фикерем бар менә пьеса язарга. Ул менә пьесаны яздым да булды, булачак дигән сүз түгел бит инде. Аның ниндидер этаплары да бар бит. Ничек аны менә сәхнәгә җиткерергә? Сәхнәгә җиткерергә бик авыр, синең танышларың булмаса, театрда эшләмәсә, һәм инде син теге мине ничек теге чакыра башладылар. Мин башта теге җиңә башладым конкурсларда. Төрле конкурсларда, теге Любимовка дигән, Ремарка дигән, теге бөтен дөнья конкурсларында. Һәм инде безнең шулай бит инде. Сценаристлар конкурсы була. Сценаристлар һәм драматурглар. Ну, күбрәк драматурглар, мин күбрәк әлегә пьесалар язам. Хотя сценарийлар тоже бар. Миңа кызык, мин анда җирдә булганым юк, ләкин күзалларга кызык теге драматурглар җыенында теге шундый шарфлардан как бы шундый кешеләр. Юк. Һәр вакыт алар хоп сөйләшкәндә интересный хоп бурып җибәрә торган. Һәрберсенең үзенең складной стул монда тиге. Әйе. Ялкында рыбалкага бара торган балыкка. Монда драматург просто ордында тиге. Сүзе генә алыштым. Драматург. Юк, гомумән алар бик теге интроверт күбрәк. Шуңа күрә бер-беребезне арашырга кай вакыт авыррак була. Мин үзем дә шулай, мин үзем күбрәк теге интроверт дип үземне салыйм. Шулай. Җыйганмадым мин аны. Әлегә таныштым мин Юк, белән. мин таныш просто сценаристлар бар, алар тоже менә интроверт. Ну, алар үзенең блокларын алып баралар, анда куб итеп язалар. Очрашасың алар белән, алар такие. И китте бу блогына язырга. Әйе. Ну, анда син барыбер теге син тормышны барыбер күзәтеп барасың, һәм ул сиңа теге ничектер теге утын кебек. Син барыбер күбрәк кешеләрне күзәтә барасың, һәм күбрәк кешеләрне тыңлыйсың син. Мин үзем бик сөйләшмим. Һәм шул илһам бирә инде. Шул илһам бирә, шул күбрәк. Менә аның хәйләкәрлеге дә шундадыр миңа калса. Минем үземнең дә шундай бер бар. Күзәтеп йөрисем килә. Йөрисем киләдән түгел, автомат шулай килеп чыга ул. Нинди тип кешеләр бар, гомумән автобуста барганда, метродамы син үз иштән уйлыйсың. Менә бу кеше кая бара икән бу?
ярый мин менә хәзер менә шунда барам әле, абу кеше кайда бара икән. Бу менә чыгып китә дә кич белән генә кайта торгандыр инде, потому что менә шулай киенгән бу дип. Мен тоже шулай уйлыйм, рәсем ишек теге. Төнне кайтасың, эми бер кой, авылгамы, или өйгә кайтасыңмы, и монда юл читендә бер абзый, бер кыз белән, кыз әзрәк алдарак бара, буның артыннан бара. Монда бер населенный пункттан икенче населенный пунктка хәтләндә 15 километр. Кайда баралар алар? Нигә баралар алар? Ни өчен ул алданрак бара? Да. Сораулар сораулар үзе килә. Кой вакыт мен шундай бер булган шара дөрес әйтәм. Без менә нәрсә әйтергә теләдем, шакта булмый, шарада булалар. Шара шундай ничектер теге сәер кешеләр үзләре килә башладылар. Теге өйгә кайтасың төнне мәсәлән, һәм шандыр теге шашкан кеше мине теге хастаханәгә хәзер итәләр. Ничектер мине коткарыгыз, мине ничектер хәзер алып китәләр. Һәм ничектер аларны азат, мин шулай яра, әйдәгез, иләрне озатам инде аларны. Вот шундай биләр була. Серьезно? Бар инде, Бар. Сез бер тирә торасызмы? Или шул бер кеше турында сөйләшәсезме сез? Белмим. Я беләсең инде өшөрә теге. Братан, вези меня такси. Меня раньше все уважали. И все башлана. Да. Әгәр сорасалар, әйт, уксусны беләм дисең. Уксус. Хәзер инде хәли юк, все. Бу теге 90-нчы еллар инде отголоски, әйме? Да. А хәзер уже все, хәзер уже такой, ладно. Такой мен акча чыгарамын да там. Просто акчалары юк. Менә андый кешеләр очраганы бар ул миңа да. Ләкин теге сәер кешеләр дип тә атап белмим инде. Ашханага керәбез һәм бер абзый утыра инде. Мәйтәм, әйдәгез, ярдәм ит әле, ярдәм ит дим. Мәйтәм, конечно, әйдә, алып бирәм дим инде. Юк, миңа акча кирәк дим. Мәйтәм, юк, син ашарга алып бирәм, син акча эчәсең что ли дим инде. Эчсәң, мәйтәм, бирмим. Юк, ашарга кирәк, алып бирәм, мәйтәм. Братан, понимаешь, мен менә Чаллыдан мен монда килдем, хәзер мен кайтырга машинам юк. Типа миңа реально типа акча кирәк, мин акча белән кайтып китәр идем, акча булса кайтып китәр идем ди инде. Бирмәдем инде. Мин аңа нарсын чыкканда нәрсәдер алган идем, ланчбокста бирдем. И егетләр белән сөйләшеп киттек дә, типа вот машина булса, можно было шулай әйтергә, типа, мин бит хәзер Чаллыга кайтам, әйдә минем белән. Чисто по приколу, типа, кайтып барасың икәү. Просто чисто проверка. Ул да синең янда, син дә теге до конца бирешмичә, син Чаллыга барасың юк, прикинь. И ул синең анда Чаллыга барасың, икегез кайтып барасыз Чаллыга. И сен арадан сорыйсың, типа, сиңа нинди урамга кирәк? Ул такой мусажир или такой син нәрсә мине алдалыйсың? Чаллыда урамнар дип сөйләшмиләр, комплекслар. Получается, син мине алдадың, а монда уже автостанция, монда уже ГЭС. Андай очракларга очрыйсызмы сез? Һәм ничек чыгара кирәк? Язгыз әле парласа, алып бирергә, кемдер әйтә ярдәм итмә, алар эшләсеннәр дигән фикерләрдә бар теге. Аны фикер булмый шуңа күрә үзегезнең фикерегезне җиткерегез әле, рәхмәт. Без вообще кайдыр. Килә. Кайдыр. Какой момент? Драматургический бер әллә кая кит. Тирән чумабыз без. Теге сразу нидер театр темасына бирәсе дә килми, ләкин хәзер инде монда театр сөючеләр калгандыр күбрәк. Шулаймы? Тегеләр, кызык түгел дип бәлки чыгып киткәннәрдер. Һәм икенче категория теге яшь парлар такой, так, видеограф. Такие, так. А кайда монда менә бу? А кайда теге? Ату там, спецэффекты. Аны күптән туйларда булган юк инде. Юк, күптән түгел, мин просто үземнең туем 12 ел элек иде. Минем соңгы ике туйда вообще сәер видеографлар ләкте. Берсе менә камераның битендә булай экраннан карап була. Һәм тегеннән карап була. Ул туй буе менә шуңа терәп төшердем, менә шулай терәп мескен. Әле экран чыга торган булай. Чыга менә алай битенә терәлгән, ну теге әйбер белән карап. Менә шулай терәп төшереп йөрде. Җайсыздыр ул, белмим. Икенчесе просто штатив белән, как будто ул теге стадикам сыман төшердем менә әйтер. Минем күргәнем син сторис. Ул чуваш туе булды багаймы? Берсе Удмурт, берсе Чувашай. Удмурт, Чувашай. Теге камерасы менә бай төшерә торган абый, аның бер күзе менә мондай түгәрәк, икенчесе шакмый. Профессионал уже. Җәмәгать, әйбәт. Да, менә бу Шибенне? Юк, ул утыр булмый. Юк инде этот. Хәр китә ул. Мин теге җанлыкларны яратам шуңа күрә.
Үтермек деген қарышын. Да, бұшы Уламады айтам. Үтерме ол бүжекне деген қарыш. О да айбыр білен. Аяғы білен үтере құмда. Ярар. Екінші болса қарайсың ол уже пышақ білен бұзауын. Ой, ё-моё, менің флешбеклар кетті. Давай-ка. Ауылда, Так. көргенсіздер енді. Көрген бар енді. Соғым бар. Ауыларны көрген бар. Соғымда. Тоже сойдылар, и меня, короче, берділер. Мен 14 ме, 13 ме. И меня берділер әйбірні. Мәлі шейін қорылы әнтеңді бұзауының. Бұзауын түгі сиырның башы ята. Әна ішкәтірі керек. Мен әді ішкәт шуны. Мен такой шахар баласы, мен... Нәрсе, қазір мұның білі нәрсе іштерге. Напротив түгі. Ну, кузочек, кузы прям сиңа қоры. Мен бітті парадистар конкурсына барған. Бұзау башлар парадистарына. Йоқ, тегі өгізін сұйған уақытта тегі. Есігізге түшті ма? Қорқыныш кіші сен, Марат. Бик. Ну да. Ну, тоны алдың мısың башын? Аны мен бұлыштылар. Мен тоны алмадым. Шол вақыттан яза башладым. Шумак, бар өртігі сен. Сәлем dileyim Башлады. Ол былай депрессияда так, миңа өзімні табырға керек. Так, оқып алайым, что ли, так, мұнда нәрсе кесік баш. Бөттен жерде қазір олай ма? Олар кімні тегі сыйыр остыры, олар бет олар исімлер берелер баштады. Менің бір танышым тегі Гамлет исімлемейсем. Гамлет нафиг. Гамлет исімлі бердің сен өзіңе. Суярға, суймасқа. Біздің иптәш Сирень Байрамовның бар иптәші Фаяз Гумарыч. Ол өзінің сыйыр үгізлеріне танышларының исемлерін береді. Да, типа Фаиль, Шурик қандай, и так далее. Мен постоянно бүтән исемлер айтам просто. Ясканы Шурикның суйдып кетеді. Но бик ашуын келсейні тоғаныға. Ну все сразу, ну ярамын. Энергия сұрлашыға. Бұлатны біз ұйқағына шақырмадық. Біз енді дұрыстанда ижат турында сөйлесуге шақырдық. Мен театр турында сөйлесіп келе. Аның бүтін яғында сөйлесіп қарасақ әйбәт болар еді. Әйде, міне ең баштынан башлайық. Театр нәрседен баштанып? Әйтелер бі, театр начинается с вешалки дейбей ме? Міне сенің тұрмышында нешік ижат кіріп кетті? Қайдан башланды? Мәктептен башланды. Менің 52-ші гимназия, ол Иделбой районында. Хаминде анда мен бик тегіттікке класска ләктім. Біздің класста хореография һәм театр дәріслері бар. Хаминде біздің, мен прямо 5-ші класста тегі распределение была бедінде. Сен инглиз классқа әлегесін, математик классқа әлегесін. Һәм мен 2-ші класста біздің шақырдылар хореография дәріслеріне. Мен анда йөри башладым ол мәктепте. Һәм инде 5-ші класс болғаш, мен шунда ләктім, шундай бірге. Һәм біз инде күбірәк анда оқымадық, біз күбірәк теге сәхнәдә булдық. Аннар 9-ші класста театр белән шөгыльләнә башладым. Ничектен ошай параллельно китте. Һәм мин бик рәхмәтлемен үзеңнең беренче укытучыма, ул Люция Ахметовна. Ул прямо теге безнең сәхнәгә мәхәббәт уятты дип әйтеп була. Һәм инде театрдан безнең укытучыбыз ул Светлана Анатольевна Золотова. Тоже бик мөһим әйбер булды. Бу мәктәп күләме или әзрәк масштаблары зурракмы? Бұл шақар көлемдер енді, Қазан? Ну, хәзер андый әйберләр анда бетте, но минемчә анда бер шундай директор бар әйбет. Ул киткәч, ул бөтенләй бер үзгәрә башлады. Сездә бар идеме андый файл? Юк, сез аңласын өчен безнең класс ветеринарный окулын белән ни? Юк, бездә бар иде андый, но гел менә шулай төп теге юнәлеш кебек түгел. Бездә бар иде, шақыралар иде театрдан бір актерны акча түләп, һәм біз, мәсәлән, Муса Жәлил туган көнне әзерлидек шундый театр. Һәм аны мәктәп сәхнәсендә күрсәтә идек. Бездә үзешчәнлек күбрәк иде. Ягъни безнең сыйныфлап килә иде. Менә безнең сыйныф иҗады иде. Без үзебез концертлар куя идек, үзебез ниндидер номерлар куя идек, кем җырлый, кем бии, скетчлар куеп. Бездән Сән кайда күрсәтә идек? Авыл сыйныфында күрсәтә, авыл клубында һәм инде сыйныф белән үзебезнең мәктәп чараларында күрсәтә идек. Теге без
Бирок кишилер инде гадәттә шул ук бирок кишилер йөри биюгә дә, бирок кишилер йөри шул ниндидер кичкенә генә теге номерлар куярга да, концертлар оештырырга да. Мин үзем дә брейк-данс белән дә шөгыльләнәм әле вообще. Син белмәйсең ахрысы. Юх. Сен теге тоже теге широкий штаннар киеп йөрәң. Штандар аның ди бар шундый ди инде ул теге авылда. Теге ослон төшкән теге. Күтә күренә. Менә монда бут арасында тегендей. Теге ушак формасында мондый бар бит. Ялкын бизелгән. Стразлар белән дисең. Менә шуннан килгән иҗат. Дөрестән дә шул мәктәптән Мәктәптән кагылган иҗат. Соңыннан менә яра мәктәптә. Соңыннан аннары мин башта кулёкка керем дигәнем, хореография бүлегенә. Но что-то мин больницада яттым да, миңа теге аяклар белән проблема булды да. Һәм я врач әйтте, ну син күбрәк инде. Колыңда бисәң генә. Юк, син Кукольный театрга барсаң. Давай. Попугай и менә база. Вы приняты. Син күбрәк просто миңа әйттеләр, ну ты сможешь преподавать. Так, әйем нашлай. И мин что-то әйтәм, ну ярамда театр училищесы бар бит. Что-то 2 атна эчендә әзерләндем да театр училищесына. Һәм лектем шунда. Это что за врач такой, как профориентолог теге? Я так. Синең аякларың шилли, син Укытучы булырсың. укытучы булырсың. Юк, ул син әйтә, син керә аласың, но син просто озак бия алмассың. Син кире аласың, но просто озак көрәчәксең. Именно хореография. Именно хореография Хореография шунда, онда бит нагрузка бар аяк. Всё, аңлашылды. Аннары. Так. Аннары театр училищесы. Менә хәзер Әйе. туйда 12 сәгать басып йөргәнең, басып торганың белсә әле ул синең. Сугари дә миңа калса. Әйе, сугари, башы орта, ул туйда басып йөрсәң. Әле анда көне буе төшәсең бит. Опять без монда килеп чыкты инде шул туйга. Кайтабыз, кайтабыз. Тәле бар монда. Менә мин ишеткән бар, менә мин үзем сәхнәне театр ашагына түгел, КВН ашада белдем. Минем ишеткән бар иде, менә шул театр училищеларында, клиентләрендә, там бүтән югары белем йортларында, менә шул КВН актерлыкларын бик яратып бетермиләр. Чөнки ул театрдан бик ерак. Барон да әйбер. Да. Сездә всё уже җавап та бирде, да, Барон да әйбер. Нигә, нәрсә белән бәйле ул? Ну чөнки театр училищесында анда күбрәк син Станиславский әйтмешли, үзеңә теге ышанырга тиеш инде. ышанырга тиеш, бар бит инде комедийный әйбер ул, теге маска кия да, һәм шуның белән уйный. Һәм син кая вакыт аңлап бетермисең. Мин дөрес әйтәм хәзер юкмы? Да. Ну, бу драматический артист инде бу. Да. Драма артисты. Театр юнәлешендә бар менә 2 ысул. Беренчесе, син үзең ролеңне эштән үк теге яшәргә тиешсең. Икенчесе, методикасы әйтә, син яшәргә тиеш түгел, син уйнарга тиеш. Һәм ну, сиңа ышанырга тиешләр. Bizde Чехов инде икенчесе. Безгә шулай әйтәләр. Мәсәлән, безгә әйтәләр, мен истә калдырдым. Теге, мәсәлән, дед подумал о чем-то. Безгә әйтәләр. Он сначала подумал, потом стукнул ногой. Да. Либо бу Станиславский буенча. А Чехов буенча син башта стукаешь ногой, и только потом ты думаешь. На шундай әйберләр. Да. Мин тоже теге эксперимент өчен үзем клоун булып карадым. Бик авыр иде. Ну, шулай да. Вообще бик авыр. И минем укытучым да постоянно такой, типа, так, типа, тело врет, типа, яңа баштан. И все. Вроде клоунада, анда грим ясадың да, и все. Ну, хотя без мындай бик катлаулы там сцена койдык. Шундай драматичный и так далее. Мындай кызыклы клоунада түгел. Ну, бик авыр иде. Анда синең бөтен зажимлар чыга башлый. Һәм инде бездә теге әйберләрдә аны бетергә тырыштылар. Син чыгасың сәхнәгә, и все, син менә булай басып торасың кай вакыт. Һәм аны безнең шулай, оп. Кайбер туйларда шулай була, женихлар, кияүләр. Ну да. Ну, басып торды булай. Әйтәм, шу нормально иде. Да. Хоп. Хәзер нишлибез?
Ю, менә күп кешегә таныш әйбер бит инде ул беренче сәхнәгә чыгу. Ул инде җыр бию булмаса да теге кеше алдына чыгыш ясау, мен ниндидер доклад белән чыгыш ясасыңмы, син нәрсәдер әйтәсең генә, сөйлисең генә бармы, Или дулкынланып. туганнар каршысында там учет ташы номерын күрсәтәсең. О, туганнар аларга вообще ой бик авыр. Алар ойнарга минем һәрвакыт шулай. Юк, менә шушы зажимны менә бармы, аның бер кагыйдәсе җиңел генә, шулай җиңел генә ташларга, Җиңел генә булмаса, ул җибәрергә. тренинглар анда бар. Һәр мен тренингларны уже искә төшермәсмен. Мен шундый гына беләм, теге сәләттә булганда да мен инде шушы балалар белән шөгыльләнгәндә һәрвакыт сорыйлар инде. Ә сез менә хәзер борчыласызмы? Юк, әллә ни борчылмыйм инде. Менә мин борчылам, нишләргә кирәк? Ну типа бер котырга да җибәрергә шулай. Әйе, бар Шулай шундый өйрәтәләр тренинглар, бит, Тренинглар аша без инде үзебезне теге сәхнәдә бик җиңел хистерергә дип өйрәндек. Ну, тагын бар бит тамашачыдан курку. Барында Чыгасың, әйе. блин, анда кеше карый, анда ни карый, анда ниндидер абыйлар уялам, нитәм. Ну, бар шундый киңәш, чыгасың да һәм күз алдына китерәсең, что синең каршыңда сабыйлар утыра. Анда менә мыеклы абый бармы? Менә шул сабый только мыеклы. Менә күзлеклесе, менә күзлекле сабый. Монда менә шундый прическалы апа, менә тоже шундый ук сабый, просто аның менә прическасы булай. Карадың да такие, блин, такие кызык кешеләр шундый. И все, и такой, вот. Әзрәк җиңеллек килде, и все, и уже уялмыйсың. То же самое, әгәр син анда каядыр чыгыш ясасаң инде, җитди формада булса да, тоже. Әйе, килешәм. Миңа менә мәсәлән булышты бу яктан тәҗрибә. Спектакль бар иммерсивный на Каренина. Бәлки ишеткән бар. Әйе. Әйе, мин анда уйныйм. Таныш кыз да анда уйный. Шулаймы? Әйе. Мин анда уйныйм һәм Крас. анда безнең теге тамашачылар прямо синең янында йөри. Да. Һәм син уже ияләшеп бетәсең уже. Анда уже 3-4 ел уйныйсың инде һәм ну хәзер вообще җиңел уйнарга. Башта ничектер менә прям син менә монда басып тора мәсәлән тамашачы. Башта авыррак син барыр теге зажимга итәдер. Әйе, алар маскада. Маскада бөтенесе. Әйе. Теге әйбер сан, призрак сыман. Призрак ничек була? Бүген мультфильмда күргән идем, Шаян ТВ-дә. Давайте. Призрак ул Хәзер. Әүлия түгелме? Ә? Әүлия. Юк. Кыга түгелме? Бүген балам караган Шаянда алда әйткәннәр ул сүзен. Ау. Арбах. Яра. Әйтегез. Языгыз. Шәй içеп алырга тәкъдим итәмиз китмәле кружкалардан инде. Точно. Бу безнең ягънача безнең кружкалар әрсез лаптан, әйе. Ай, койдамай шундый ниләр табып бетерәләр алар. Анда искитмәле футболкалар бар. Әйе, анда син кирип карамадыңмы анда? Әрсез лапка кирип кара, йөригенә анда шулай ук милли үзенчәлекле ул анда креатив белән, юмор белән ясалган футболкалар бар. Һәм кружкаларында менә алар ясый. Все, ярый, кирип карармын. Бәлки алырбыз. Бәлки кисәбез. Алырбыз. Театр актерының тагын нинди борчулары, нинди проблемалары булырга мөмкин икән? Проблемалары Менә бит син әйтәсең, зарплата. Зарплата. Мин шуның өчен киттем дә инде. Театрдан. Чөнки, ну, андый зарплатага белмим. Күпме түлиләр? Но минем менә алганнары ярты ставкага. Хәзер белмим. Хәзер бәлки үзгәргәндер әйберләрендә. Ярты ставка ул 6000. Һәм син театрда көне буе ятасың. о, Һәм юк, анда процентлар кирә, син спектакльдә уйныйсың, ниндидер әйберләр анда спектакльдә синең килә. Ну, чыгадыр 11-12. Һәм ну ничек яшәргә. килешәм, бу бит көнеңне ала, тормышыңны ала, Әйе. һәм аны менә бирелеп Әйе, шөгыльләнергә. сәхнәне яратасың инде, ну барыбер менә бу җиңәчең. Белмим, мине җиңде инде. Шуңа күрә син хәзер пьесалар язуга күчтең киреңә. Ул ничектер үзе шулай килеп чыкты, белмим ничектер. Мин үзем кино белән бик шөгыльлән, ну, бик кызыксынадыр. Һаман да бик кызыксынам. Мин прям янам кино белән күбрәк театрга караганда. Кино төшерәм дип хыялланган идем. Һәм инде шулай әкренләп йөри башладым курсларга. Теге сценарный мастерство буенча, драматургия буенча. Шулай әкренләп кирип китә башладым.
һәм инде теге документаль кинога күчкәндә мен күбрәк документаль кино төшерәм әлегә. Но барбер теге бар. Максат бар. Максат бар күчергә уже тулыметражлы теге художественный киноларга. Вот. Бәлки безнең юлларыбыз бу урында кесешер дә әле. Кем белә бит. Бәлки Бездә шундый хыял белән янучылар. Марат та менә Так, минем бар сценарий, әйдәгез раздуем. әйдә. Прям Әйдә. Әйдә. Мин менә икеләнәм. Бер яктан я посягаюсь на слишком высокое. Гафу итегез русча әйттем. Икенче яктан, такой, моның турында бит кино төшергәннәре юк. Менә дин буенча исламда бар шундый бәйрәм, Корбан бәйрәме. Һәм аның бит инде бар предыстория, что менә улы белән киткән, анарга Аллаһ Тәгалә әйткән, улны чалырга кирәк. Ул Аллаһ Тәгаләнең шул ризалыгын үтәгән, ләкин пычак кисмәгән. Һәм менә пычакны ул аска ташлаган да, һәм пычак бер ташны менә бу яртылай кискән. Димәк, бу пычак бик үткән. Бу фильмның башы. Хәзер күз алдына китерегез, хәзерге көн менә шул пычак, менә шундый зур пычак, ул музейда шундый экспонат. То есть, һәм бу, понятное дело, бу мондай художественный кино түгел, бу тегенде пресный боевикка охшаган. Баранда ниндидер коллекционер мафиози, теге кылычлар гына түгел, гомумән шул оружиелар буенча теге летящий такой. Бу кылыч минеке булырга тиеш, урлап килегез там и так далее. Бар ниндидер егет, гомумән, дин белән бәйле, просто динне саклап калсын дип. Әгәр бу кылычны урласалар, безнең динебездә какшарга мөмкин. Төп герой. Һәм ниндидер бүтән. Әйе, шушы кылыч аркылы ниндидер фитнә чыгарга мөмкиннәр дип. Да. Һәм менә шул урлау как раз шул Корбан бәйрәменә килә. То есть менә мәсәлән, безнең Казанда менә шул Корбан бәйрәменә шул кылычны алып киләләр күрсәтергә, мәсәлән. Коендыр. Һәм менә шул вакытта гына аны урлап була. И все. И монда бар менә берничә линия. Бар менә төп герой, бар менә мондый мафиози, бар бүтән ниндидер чылар. Һәм бу фильм аша тагын бәйрәмне дә күрсәтергә. Инде аның менә гадәтләре бар, анда кемдер менә и так далее, и так далее. Такой заезд. Так. Что было дальше, да? Вообще прикольно, Просто по-моему. мысль. Формат ягыннан да бездә әле мондай вот боевик Боевик, Татарский боевик. Татар боевикларын төшергәннәре юк. Менә син әйтәсең бит посягаясь на высокое дип инде. Бәлки, аны нәкъ менә шушы пычак иттереп күрсәтмәгән очракта да аның тәме шулай кала икән. Иштәлеге берничә үзгәрми икән, то аның бүтән. Yok, просто коял хәзер пычак. Ул бит. Гомумән, это же прям опасное оружие. То есть это прям бөтенләй берне кисә торган бит. То есть хәзерге вакытта, понятное дело уж, әгәр теге балай карасаң инде әле кушан чиреп беткәндер инде. Юк, һәм монда бит инде теге җиңәргә тиешсез. Да. Һәм ул кылыч гомерлеккә Казанда калырга тиеш. Яки. Здесь, то есть кольцевание истории. То есть в конце теге төп злодей, төп геройны кисмәкче була, ләкин пычак үтми. Такой, чөнки теге малай диндә, теге начар егет, ул динне кага булай. Тип, дин фигня, все дела. Монда пычак үтми, он такой, ничего себе. Понятно. Джон Уик. Киану Ривзка шалтырады кыз. Да, кемнәр төшәрисең монда? Ну-ка. Берәр камал төште. Ибн Талиб булырга тиеш инде, берсе обязательно кагыйдасы буенча шулай. Эпизодическая роль может быть Ренат Рахматуллин. Беләсең ничек? Там вот так монда төп герой булай кылычны ала да кулына чаба, аның артыннан монда теге пиджактагы теге кара күзлектәге егетләр чаба. Булай чабып китәр, һәм монда скамейкада утыра Ренат Рахматуллин, монда Мөнир Рахмаев булай үтеп китәр, менә бөтен чабып. И вот такие, да, менә бу монтаж.
Менә бу татар киносына килгәндә, минем дә бер зур хыял бар иде башта. Татарда булмаган, основа на реальных событиях дигән дин белән бәйле кино ясарга. Ягъни, һәрбер авылда да бар бит шундый тарих. Менә бу апага сихер салдылар да шулай булып калды ул. И һәрбер җирдә бар шундый реальный история, до мурашек дип әйтим мин дә. Мин күз алдына китерәм инде. Кино башлана, бу баналь, то есть яшь мулла кайткан бер авылга. Һәм мага вот мөрәҗәгать итәләр шундый хәл анда шулай бу. Теге бик нитеп җитми, теге сценарийлар дип уйлый инде моны теге. Яшь булгач минем сценарийларда нитәләр компара дөрестән дә шулай. Ул монда ярдәм итә, тегендә ярдәм итә. Шу әкрен генә бу шушы кара көчләр белән көрәшүче кешегә әверелә. Шуның аша инде күрсәтәсе килә теге диннең дә көчен, әһәмиятен, һәм инде шундый кара көчләр дә бар икәнлеген анарсың инде. Киноның ахырында һәрвакыт просто бер кадр студияда просто чын кеше сөйләп утыра шул историяны, типа менә шулай булган, шулай булган иде. Вот. Бар шундый әсәр, албастылар дип атала, бәлки ул сиңа булышыр, улай бердә. Да. Мен укый башладым, укып бетермәдем. Теге авторын хәтердә тотмый куйдым. Албастылар. Ул сиңа булышыр бай бердә. Прикольно булыр икән сезгә шундыйны карарга. Мистика. Мистика. Прикольно. Ул һәрвакыт заходит. Вообще әйбәт булыр именно бу фольклор белән, менә бу шүрәлеләр белән, суанаслар белән. Хәтта төшерделәр суанасын. Да. Мен караган юк, белмим. Ну, я только короткое видел. А. Ну, нет, это даже это кино түгел, ул ниндидер бренд, то есть безнең монда локаль Казан бренды, кием бренды, по-моему, тоже төшергән иде, шул суанасы белән. Ну, Юк, икенче. Анысы бүтән, анысы шүрәле белән су анасы анда бераз гына инде теге кына шәрәрәк иттереп ясалган, кына тавыш чыгарган образлардан. Һәм ул 5 минут Безнең әрсез лабораториясендә шундый киемнәр турында уйланган иде. Әйе, менә фольклор белән эшләргә, әйе. Интеграция. Гомумән, ул һаман биттеге шүрәлне куялар, әйберләрне куялар. И һаман шул классик форматта куялар. Бик теге минемчә сусаган бу әйберләр. Бәлки икенче яктан килергә. Икенче яктан килергә кирәк. Әйе, менә мәсәлән менә бу Рамил әйтте бит. Шүрәлне хоррор яктан карарга мәсәлән. Без аның турында бер Разгон бар иде. Разгон бар иде. Юк, әйдә сөйләп карыйк, күңелле бер бит ул. Шүрәле ягыннан бәлки безгә татарларга аны дезинформация формасында биргәннәрдер. Бәлки шүрәленең андый ниятләре дә булмагандыр. То есть анда кемнедер кытыклап үтерергә. Просто урманда яши. Аның урманына килделәр. Аның урманында агачлар сугып ятар. Ул просто анда йөри. Аның үзенең гаиләсе бар, кичкенә менә шуралята есть там. Аның булай кыстырдылар, все, монда калды просто. Монда аның тарихын күрсәтмәделәр бит. Усал кырыс кешеләр. Минем тоже бер вариант бар, миңа сөйләгәннәр аны. Ул бәйле менә белмим, Япониядә ничектер алай шулай булган микән. Теге кортлар картая бит инде. Һәм аларны җибәрәләр теге урманга. Һәм аларны яши башлар. Якобы менә бу шүрәле тоже менә шулай бер прообраз. Шундый кешенең. Андый әйбер булырга да мөмкин, чөнки бит ул бит уйлап карасаң, шүрәле үзе генә була алмый бит. Аның булырга тиеш әтисе һәм әнисе. Әлбәттә, әйе. Кем беләндер кушылган да килеп чыккан бит ул бит инде. Бездә шулай килеп чыккан бит. Шулай микән? Юк, шулай да алар турында бит сүз чыкмый, димәк. Бәлки шүрәле ул бер кичкенә малайдыр. Бер 12-14 яшьлек. Бәлки былтырның әтисе, былтырның әтисе урманга кәҗә бәйләргә илтә торган булган һәрвакыт. Ошай. Юк, короче. Һәм бер мәлне шүрәле килеп чыга да әйтә былтырга. Без синең белән туганнар бит, ди, короче, типа. Юк, бәсен. Синең әтиең минем әтием. Аңладым. Шүрәле менә гади шәһәр малае. 12-14 яшендә. Әйе. Ул менә авылга кайткан, анарга әйтәләр, менә анда бузауның башы бара туннель юлда курыкканда урманга чабып киткән. Һәм кайтасы килми. Әйбәт
Закольцовочка опять. Бармаклар алып нормально. Юк, менә бит Яки Yok, менә бер Шурәле, может быть, Шурәле вакыт узгач, хәзер уже урманнан чыккандыр. Бәлки менә бер барбер шопка барып чәчләрен ясаткандыр. Ну мондый уже пиджак кигән, уже и менә безнең гади мондый тормышта Марат Яруллин дип уйлыйсыңмы син аны? просто менә йөри, эшли, ниндидер анда бизнесы бар аның и так далее. Ә кешеләр аны күзәтми, ну то что ул Шурәле, чөнки ул хәзер уже булай шибәрләнгән. Этот натурасты Шурәленеке. Бармак дегенде минем чыннан да менә бер бармак менә шундый. Күрдеңме, сәер? Менә кыстырыл. Беренче класста кыстырдылар менә. Кем кыстыр? Ишеккә тыккан менә шунда менә анда. Арга. Кем кысты дигәч җавап бирергә тиешен сразу. Былтыр кысты, былтыр. Былтыр кысты, былтыр. Былтыр кысты булгандыр, әйе. Малай да, әйе, былтыр булгандыр. Менә бит, менә уйлап карасаң, бераз гына теге фантазия, креатив кушып җибәрсәң, кызыклы яңа төрле формаларга килә булган әкиятләр бездә. Менә бүгенге көн әсәрләре, пьесалары, бүгенге көн театрда шуның кадәр дәрәҗәдә креативка баймы, ничек уйлыйсың син? Уйга, фикергә. Дөресен генә әйткәндә, ул режиссердан тора. Режиссер тегенчектер икенчеләй карый икән әсәргә, спектакль әйбәт килеп чыга. Гомумән, минемчә, татар театрында күбрәк инде классик әсәрләрне куялар. Но бар режиссерлар, алар икенче форматта эшли. Һәм алар күп түгел, кызганычка каршы. Ул ниндидер заманча карашмы? Заманча караш, менә хәзерге тамашачыга аларга нәрсә кирәк, алар шулай әйтеп куялар. Менә сез әйттегез дә театр, кино турында, менә минемчә безнең татарда театр күпкә алданрак бара кинога караганда. Әлбәттә. Сүздә юк монда. Нишләп? Кызык сорау. Кызык сорау, нишләп? Безнең төшерергә мөмкинлекләр дә бар. Бөтенләй бер бар, актерлар да бар бит уйласаң. Да. Бездә үзебезнең гореф-гадәтләр дә бар. Бар. Менә әле сөйләгәннәрдән генә әле. Просто икенче яктан килде инде. Пожалуйста. Белмим, нигәдер, белмим нәрсә белән бәйле ул. Дөресен әйткәндә. Безнең фонд кино шулай начар эшлим. Бәлки теге акча мәсьәләсе. Булдым фонд кинога булдымы? Юк, бөтенләй бер фонд кино. Юк, менә мондай фикер. Бәлки ул дөрес булырдыр. Спектакль ясар өчен сиңа күп акча кирәкми. Кино, зәвыклы кино төшерер өчен сиңа күп акча кирәк. Ярар теге бар теге камерный кинолар. Күпме акча кирәк? Мәсәлән, нормальный кино төшерер өчен. Нормальный тамашачы өченме? Менә чтобы кинотеатрда күрсәтер өчен. 20 миллион, мәсәлән, шуннан башлап. Миколайга шул 22 миллион булды бу инде. Сум. Инде сум. Анарга да теге түбәнрәк төшереп була. Мин, мәсәлән, без бер оператор белән санаган тоже бер сценарийны, но анда ул теге авторский кино, акча анда җыеп булмый, но без теге 5, 6, 7 миллионга әйбәт фестивальный кино төшереп була. Ну, Миколай шулай фестивальный кинолардан бит инде ул. Фестивальный кинолардан, Һәм инде менә как раз минемчә Рахимбай ясады менә мондай икенче караш ясады ул. Һәм менә бу икенче карашлар бик күп кирәк. Кирәк. Менә сезгә дә бирим әле бу сорауны. Кемнәр Миколайны карады, языгыз әле. Менә хәзер шаккатырсың, кемгәдер бу кино шады һәм ничего себе дип карадылар. Кемнәрдер нәрсә бу шта булдымы кино, нәрсә бу дип караучылар да булды. Языгыз әле. Кем Миколайны карады, карыйк әле. Күп күбрәк икән. Шәхсән без бардык 5 кеше, 5тән беребез аңламады. Нәрсә? Ничек? Нигә? Шундый. Калганнар берәү вообще икенче тапкыр килде безнең белән карарга шуны. Мин дә карадым. Ни диярсең? Нормально. Ну, андый ук теге вау дигән юк иде. Чөнки, как-то теге сценарист әйтмеши пробил. То есть такой булай булачак, булай булачак. Все понятно. Но кайбер моментлар бар иде теге. Кызык. Ну, гомумән алганда, кызык кино.
теге уйга батыра торган. Һәрбер кеше үзенчә теге аны Үзенчә күрә инде. Әйе. кемдер булай, кемдер мондый теге скрытый смысллар анда. Түбәнгә төшеп, бу булай булган, бу димәк там халыклар, авыллар үлә шуның турында, кемдер әйтә менә, кемдер ялгыз кала, кемдер итә баш китә. Как-то так. Син нәрсә диярсең? Мин килешәм синең белән. Уйландыра торган фильм. Һәм кемнәндер мин ишеттем, бу шын тарих бар икән. Кемдер шулай авыллар белән күченә башлагач, мондан бер, күченергә авыл белән күченгәннәр, берәү күченмәгән шулай. Һәм ул курчаклар ясап куйган инде, шушы авылдашларның курчаклары, һәм инде экскурсиялар йөргән инде анда, экскурсиялар өчен. Шулай эшләнелгән булган. Беренчедән. Икенчедән инде бу бит инде куелган спектакль буенча төшерелгән фильм. Шуңа күрә кызганыч, мин аның спектаклен карамадым. Кызык булыр иде чагыштырырга, теге монда ничек, тегендә ничек. Инде режиссерский мондый приемнар булган дип әйм. Әйе, ул бит алымнар кызык бит. Мин үзем дә театрга баргач та барыбер карыйсың. Сразу теге тикшерүдән, кара монда булай куйганнар, без ничегрәк эшләр икән. Без менә булай эшләр, наверное. Һәм вакыт теге төп геройга караганда да орттагыларга карыйсы килә. Алар нәрсә турында сөйләшәләр икән, нәрсә дип әйтте ул аңа хәзер, ничек йөри ул, ничек китә ул. Бөтенесе кызык бит инде. Миколай да шулай ук. Миколай минем өчен ул афәрин егетләр дип әйттем мин. Бездә дә шундый, безгә дә шундый метеге. Безнең бит инде менә булай гына караш килде, әзрәк хоп, менә булайрак булды. Алу менә булай, яшла. Булай да була ала. Минемчә ул булырга да тиеш. Просто азрак вакыт кирәк. Һәм система кирәк. Система кирәк, бер продюсерская бер кирәк, компания шундый бер. Мәсәлән, теге безгә хөкүмәт ярдәм итә. Мәсәлән, ел сайын без 100 миллион татар киносына бирәбез. Һәм инде теге грантовый системага күчсәк, менә мондый авторский киноларга бирәбез, конкурсная система күчсәк. Авторский кино мәсәлән, теге тамашачылар өчен, гади тамашачылар өчен кино. Һәм минемчә кеше йөриячәк. Олар теге кайбер әйберләрдә язалар, татарга кино кирәк микән дип. Сез нинди сораулар ваще бирәсез? Юк, пашмай. Инде бу сорау. Ничек кирәк булмасын? Кирәк, әлбәттә. Менә бит гомумән дәүләтнең алга китеше нәрсәдә аның берничә критерийсы бар. Нәрсәдә аны аңлап була, нәрсәдә ул чагыла. Ул юморда, ул нәкъ менә шушы кинолар белән, җыры белән, шуларда аңлап була, күреп була аны. Казаклар, кстати, ул яктан прям бик әйбәт. Национальный код. Национальный код. Казакларның ничек? Алар бит күбесе чит илдә укырга киттеләр, чит илгә, һәм алар кайттылар, төшерәләр алар сыйфатлы кинолар. Бездә анда мөмкинчекләр бар. Мөмкинлекләр әлбәттә. Бездә безнеке укырга китсә, ул кайтмый бүтән. Ул шунда ук Мәскәүдә калганда мөмкинлекләр күбрәк. Ул гади шул бер ролик төшергән өчен анда күбрәк акча алачак. Монда ул башта ролигын уйлап табырга тиеш үзе. Аннарысы аны төшерергә тиеш, аннарысы ул аны кешегә тәкъдим итәргә тиеш. Тегеләргә ошаса, бәлки бер өлешен кире кайтарырлар. Әйе, шулай килешәм. Шуңа күрә бик аерым. Кино төшерәсе килеп китте. Яра булыр әле. Разгоны. Разгоны. Отдельно. Да, разгон. В принципе, даже мәсәлән 200 меңгә, 300 меңгә без менә шундай бер куйган, бу максат быелны төшерергә дип, толыметражлы кино. Теге гади генә бер дачада. Но ничектер без, җитешмәдек. Теге операторлар да бар, актерлар, мен кайбер актерлар, әйдә төшерәбез, мин әзер, теге бушлай да син белән эшләргә, әйдә главный төшерик. Чөнки һәм актерлар да, алар да сусаган, операторлар да сусаган, аларга ниндидер әйбер кирәк, яңа. Иҗади кешеләр шундый алар. Аларга үтә. Эш, менә шул беренче урында. Анда акчасы инде алар. Ягына кире кайтыйк әле. Баягына чагыштырдык бит инде менә театр белән киноны. Һәм бер генә аерма ясадык без, ул да булса бәясендә. Менә театр фәлән кадәр тора, кино чыгару шуның кадәр тора дип. Тагын нинди аермалар бар. Менә бүтән якларын чагыштырып карыйсы килә. Әгәр дә мин кинога барам икән, минем өчен ниндидер теге вакыйга түгел. Мин барам кинога. Мин театрга барам икән, Мин киенәм.
Беренчедән мин киенәм, әйе. Беренчедән мин киенәм, икенчедән мин кереш киеп алмыйм үзем белән. Шулай. Һәм теге әсрәк исәмсез. Исәмсез. Шат, мотыга. Даро, бро, түгел. Сезнең белән дә күрешергә шат. Театрда шулай, исәмсез. Кинода тиге, простите, можно простите. Эй, аның театрда шуңа үрелеп бетте инде дөресен әйткәндә, кызганыч. Әбиләр, господи. Мин шокка там. Һәрбер театрда андый әбиләр килә бит. Короче, случай из жизни. Минем двоюродный абый, Чаллыда, анарга бирделәр бушлай билет театрга. Такие менә бушлай билетлар бар, барасың. Такой, әлбәттә барам, хатынны алган, барган, килгән, утырган, Татар драма театры. Утырган бу. Әйтәм, беренче 15 минут утырам гыйт. Что-то аңламыйм. Вообще аңлый алмыйм. Типа нәрсә бу? Оказывается, башкорт театры. Башкортча. Бар телләр якын бит инде ничек? Да, ну имеется, ул просто белмәгән. Ну, анда бит башта ук әйтнәр, типа, сезнең каршыгызда башкорт театры дип әйтнәр. Просто. И монда кайбер сүзләр аңлашылып бетелми, монда чу. Такой, нәрсәсең бу? Анар такой, и все, и бу 2 сәгать үткәч аннары уже башкортлар уже үзебезнеке. Хамагыл. Да. Менә каян килеп чыккан икән ул? Электә булган микән андый әбиләр? Хәтта элек телефоннар булмагандыр, андый әбиләр булмагандыр. Телефоннар шылтырый торган. Бер. Икенчедән наушникта теге переводны каты тыңлаучылар. Белмим. Ничек элек булган? Элек мен тоже бик театрны яратмый торам. Чөнки безне класска йөртәләр иде, качал театрына. Айда, киттек. И берәр трепельсины карыдык без. Безнең авылда театр булганда, это вообще событие иде. Ну шулай. Әлбәттә. Безнең урыннар калмый иде. Безнең сәхнә алдында кешеләр утыра иде. Монда рәт ортасында кешеләр утыра иде. Менә хәзер дә истә. Мин шәһәр малае, но мине җәй көне авылга итеп куялар иде. Һәм анда килә театр. Ул ничәдер анда? 10-15 сум. Вакыйга. Да, и там даже аның бит театрда шундый тиге малай анда эчә башлаган, аннары инвалид булган тиге елатып бетерә торганда бөтен авыл елый. И монда чыга, типа үлде. И все такие, просто, да. Ну, аның тәмәдә шунда бит. Мин үзем дә анда театрда гомумән минем хисләр теге бер 2-3x арта торгандыр. Ягъни юморга килсәң дә андагы мәзәкләр гади, ләкин мин шундый нык көләм аларда. Органично анда. Әйе, тәмле дә ул анда барсаң җыларга мин кыенсынмыйм бер дә, рәхәтләнеп җыларга да була теге. Рәхәтләнеп менә бирелеп китәсең. Онытылып китәсең. Җибеп китәсең дип әйтәм. Менә кызыклы урынга килеп җиттек. Ничек шулай эшләргә менә шушы театрдан чыккан кешеләр син язганны исеңдә калдырдылар. Шулай азрак күңелендәге кылларын тетрәндереп алды. Нишләргә кирәк менә бу инде бу ике баштагы сораулар теге актерга иде, хәзер инде сценаристка сорау. Аның дөресен генә әйткәндә драматургический законнар бар. Аларны сөйләп маташмасмындыр инде. Ләкин ул законнарга нигезләнеп син язсаң, бар андый приемнар. Мәсәлән, менә бу Голливуд кинолары, алар бер закон белән эшли. Прям бер структура белән эшли. Безнең бар герой, төп герой мәсәлән, ул аны бар, хәзерге гади тормышы бар, нәрсәдер була, һәм аның менә бу гади тормышы теге үзгәрә башлый. Һәм ул ничектер менә бу проблеманы кичерә, үзе үзгәреп китә. Менә бу теге гади караныш. Менә герой безнең шундый килеп башта иде, аннары ул үзгәрде, нидер, мәсәлән, яхшы якка. Менә Голливуд киноларын, мәсәлән, теге Marvel дигән әйберләр, аларны шулай, шуның белән бәйле. Но мин инде кино язу ягыннан гына әйтә алам, ул инде
киноның сценарийсі жазылғанда мына өзгәрі деп айтамыз бит енді ол акттан актқа өзгәріп баруға тиіс тігі ол закономерность Гомумән развитие персонажа булырга тиеш. Әгәр ул бер урында булса, һәм аның бер нәрсәсе дә булмаса, кызык булмый. Кызык булмый, гади тамашачыга менә кино караганда шушы уйлар белән карап карагыз әле үрегенә теге. Так, менә ул менә шушындый, менә шундый гади генә егет, ого, уже ну ахырында ул уже ул оказывается шуны икән, бандит егет икән. мен Аннары соң карыйсың, ул оказывается бандит түгел икән, ул просто ну не дөрестлек өчен көрәшә икән. Потом наша үзгәреп бара. мен теге укытучыларым берсе әйтәдер, что кино ул сен һәрвакыт тамашачыга кызык булырга тиеш. Сен сценарийны ничектер шулай карарга тиеш. Һәм инде сен тамашачыга бөтен әйберне беренче актта сөйләп бетергә тиеш түгел. Шундай әйберләр теге хава калдырырга тиеш. Менә бу хавалык булса, тамашачыны син яулап аласың. Мен үзем дә шундай әйберләрне яратам. Соңгы арада прям бик Чеховны ярата башладым. Аның прям анда күп хава. Антон Павлович Чехов аның пьесаларын. Прям бик күп хава, һәм мин үзем дә хәр шундай әйберләрне ала башладым. Мен үземә кызыграк кандай әйберләр, чем бу гади генә структура буенча без барабыз. Бар, андый заказлар тоже бар. Но мин теге үземә хәзер ничектер икенче елга күчә башладым. Теге күбрәк структура булмаган әйберләргә күчә башладым. Ничектер менә бу әйберләр миңа кызыграк була башлады. Менә күбрәк авторский кино, шундай артхаус күбрәк әйберләр. Персонажны ничек уйлап табырга? Персонажны Төп геройны. Алар бөтен җирдә. Менә безгә әйтәләр, сез белмисез икән, мәсәлән, нинди персонаж. Аласыз гәҗит чаян. Һәм менә монда берәр теге хәбәрләрне укыйсыз. Так, давай гәҗит. Һәм мин шундай әйбергә килдем. Кызыксыз кешеләр гомумән юк. Кем белән аралашмасам да, теге ул теге заводта эшлиме, алар барыбер үзенчә бик кызыклы. Мин бер лаборатория катнашкан идем Нижний Новгородта. Анда без теге безнең проект булды. Без заводта үзебез эшләдек. Һәм теге рабочылар булдык инде. Һәм без алар белән аралаштык. Син бер әйберне көтәсең, алар сиңа башы бөтен икенче белән сөйләп чыгалар. Исендә кой, блин, менә бит бу драматургия. Шундый фикергә килдем мин. Һәрбер кеше кызыклы, һәрбер кеше. Син димәк, үзең тормышың турында уйланып карасаң да, үзеңнең биографияң турында ул димәк аннан бер кызыклыклар килеп чыгара. Шуннан да эзләп була. Бөтен җирдә геройлар. Нинди сорау иде? Юк, без Вроде бирдем. Да. Менә шул язган пьесаларың сәхнәдә күрсәтелсен дип инде. Но мин теге киноларда төшергәндә, мәсәлән, мин тамашачы турында бик аз уйлыйм, дөресен генә әйткәндә. Бәлки ул нәрсә белән бәйле, белмим. Блин, яхшы як. Бездә менә без КВН ягыннан булгач, редактура ягыннан да булгач. Сезгә постоянно кирәк антында уйларга. Без менә даже гади stories куйганда, син думаешь, син уйлыйсың, ничек аны башка кеше уже карыячак һәм ничек инде реакция менә как будто син хәзер куясың, и уже башка кеше ролендә сине карап карыйсың да. Гомумән мин эшлим күбрәк башында термин болевая точка. Мин шул мәсәлән бер болевая точка күрәм икән, берәр вакыйга триггерная. Һәм ул сине һәрвакыт син белән йөри, һәм мин пока аны язмыйм, минем менә соңгы пьеса Татар трип дип атала. Ул ачлык турында. Безнең Татарстанда булган ачлык, Поволжьеда, гомумән Поволжьеда булган. Һәм мин ул тем белән йөрдем, 6 ай мин белән йөрдем, һәм аннары инде пьеса килеп чыкты. Менә. Пьеса ничек килеп чыга? Менә син яза башлыйсың да, ахырына хәтле язасың да. Аннары тагын яңадан башлыйсың да, менә шулай Төрлечә. Менә бу пьеса мәсәлән язылды, мин башта укыдым теге төрле мәгълүмат, йөрдем архивка, аларда әйберләрне карадым, һәм җыеп йөрдем үземә җыеп йөрдем. Аннары просто бер көнне утырдым да, и всё үзе китте, шундый поток китте. Или яза башлаганда иң башында син инде ахырын беләсең. Кай вакыт беләсең, кай вакыт сине персонаж вообще әллә куелып китә. Да. Персонаж бит ул тоже үзенчәлекле. Ул Башта уйлыйсың, булай дип. Ул менә ниндидер мондый ситуацияга, вакыйгага эләксә, бу үзен вообще үзгәрә. Мин һәр инсценовка язам, механики буенча әйтелмәгән васыят. Һәм тоже бер яңа персонаж килеп чыкты, һәм мин прям шоккатам, һәм
Мин вроде мен бір нәрсе дә эшләмим. Но ул үзе үзгәрә башлый. О, бу Миндер мөгҗиза әйбер бу. Да, менә сез сөйләгән әйбер читтән тыңлап торганда нигә охшаган, как будто искусственный интеллект, как будто ул үзе яши ала, үзе как будто яши үз тормышы белән һәм син аңа шартлар куясың, шартлар кертәсең, хоп, и хоп, үзе шуннан чыга, үзе шунда яши. Әйе. Но мин теге үземә разделяю инде. Минем теге заказлар бар. Анда мин мәсәлән режиссер белән эшлим, без бергә эшлибез, я директор белән эшлибез инде. Һәм алар миңа максатлар куялар, мин ул максатлар буенча барам. Бар икенче әйбер, аны мин күбрәк үзем өчен язам, алар мин конкурсларга җибәрәм. Һәм инде, җиңә икән, әйбәт, яхшы, һәм аларны ничектер күрә башлыйлар. Гомумән аларны күрә башлар монда түгел, мәсәлән Мәскәүдә, я икенче шәһәрләрдә. Монда менә андай әйбер бар, шундый болезненный темага килеп чыктык. Монда бик классикны күбрәк яраталар. Һәм инде минемчә күбрәк мен тоже Иделгә әйткән, Идел журналы миңа интервью биргән, мен яшьләргә наконец-то кайчан юл биреләр микән. Һәм ул гомумән без бу өлкәдә генә түгел. Гомумән менә бу бөтен, мне кажется, бөтен сферада мондай әйберләр бар. Теге буыннар алмашуы дигән әйбер бездә ничектер ул юк. Вот шул. Абзыйлар рулит. Абзал. Килешәм, бездә әле менә кайбер яктан килсәң, яңалыкка бик әзер түгел. Шулай. Һәм шуңа күрә әйдәп баручы ниндидер юнәлешләр юк сыман бездә. Менә стендапта кайчан гына килде бит әле. Килеп кенә батша, бер җирдә үсүнеп батша инде, безгә килеп кенә батша әле ул. Һәм кино төшерү ягыннан да шулай. Менә Монда күп әйбер әле казыйсы, чөнки әле ала берсе казарбыз. Крагы бездә. Крагын сынмасын. Крагын генә сындырмасыннар. Сындырмасыннар бер абзый. Кунаторга кирәк. Менә минем сорыйсы килә иде. Менә ярар аны була, менә алдың тема, таптың персонаж, ниндидер вакыйга таптың аларга, ниндидер ситуацияга аны керттең. Ну, менә була шундый момент, яздың да, аннары аңлыйсың, монда эмоциялар җитми, монда гомумән менә шул яшәү җитми монда. Жизни не хватает, эмоций не хватает. Ну, яздың, менә шулай барды да и всё. Ничектер менә бай тура. Ул вакытта мин менә мәсәлән һәрбер язган сцена минем бар соавтор, сценарист, без аны белән бергә язабыз кай вакыт. Мин аңа укыйм, һәм мин укыйм инде хатыныма. Минем ике шундый критик бар. Һәм алар миңа булышалар. Но бар шундый тренинглар. Мәсәлән, сделай хуже. Файлга ул бик ошады. Миңа гына ошады. Әйе. Мин аны Булатның мастер-классында булганда тыңлап утырган идем анда. Кемнәрдер уже фантастика, кемдер мастер-класслар, кайда тыңларга була. Миңа кызык, мин тыңлыйсым килеп китте. Ну бу сәләттә булган, чакырганнары, буларга сөйләргә драматургия турында. Но минем бар теге әзерләнгән программа, бер атналык. Так. Булганда без пьеса язабыз. Но ничектер аны эзләргә кирәк бер урын. Кешеләр табырга, һәм алар белән мин әзер эшләргә мәсәлән. Менә мин беләм, что менә минем таныш сценаристлар да бар, бәлки, ну алар бүтән формат видеолар язалар, конечно, сериаллар язалар, юмор язалар. Алар ярты шул үзләренең вакытын алар сериал карый, кино карый, гомумән теге бездә әле Россиядә булмаган сериалларны да карыйлар. Син менә шул контент дип әйтик, или литература, или сериалны. Ул Каян алырга? Мин теге драматург буларак, ул һәр вакыт кирип тора, миңа әсәрләр кирип тора. Мин һәр вакыт укыйм. Ну, заказлар буенча. Һәм инде һәр вакыт сиңа кино карарга кирәк. Ну, һәр вакыт. Соңгы арада шул тулыметражларны карыйм. Сериаллар чөтә икенче. Атнасына күпме? Төрлечә була, белмим. Иң максимум. Мен кичәгә караганым. 2-3 әйе. Әйдә, алайсаң, менә шундый бер чыган сорау бит инде ул.
Все, айда кино карыйбыз дип эзли башлыйсың хатының белән, аннарысын кино тапканчы уже айда йоклыйган дип йоклый торган. Уршушу бетебез Ай, хатын. Ае, вот. булгалы. Айда топ 3 кино. Син О, Караган, давай. Топ 3 кино. теге төрле күзлектән, төрле юнәлештән, төрле жанрдан гомумән. Менә үзеңнең күңелеңә хуш килде. Мен ул киноларны бик теге карыйм беренче тапкыр. 5 тапкыр караган берсе киноны. Любовное настроение, Вон Кар-вай. Беренчедән булыр дип белдем. Любовь. Аннары Драйв, Николас Виндинг Рёфен. Белмәм әйтәлмим. Жанры нинди аларның? Берсе прямо теге любовный, но ничек турында бик Ни өчен ул беренче урында? Тарихы маның актерлары маның. анда хавасы күп. Или ул синең үзеңә Юк, әйдә, мәсәлән, башлык, минем үземә дә ул җәлеп итә. Башлык бәлки режиссерлардан. Алар җиңелрәк булыр. Давай. Тарантино, Вон Беренче Кар-вай. Юк, беренче урын түгел, ничектер. Просто менә бер полкада. Бер просто куйдык полкага. Ну менә башлары менә бай. Монда менә Тарантино, монда үгез башы. Третий кольцо, все, бетте. Бүтән это. Тарантино, Вон Кар-вай. Тарантино вообще бик әйбәт эшле сценарийлар белән шаккаттыргыч. Мен криминальный чтиво, белмим, ничә тапкыр караганмындыр. Һәм однажды в Голливуде, белмим, кинода бер 5 тапкыр караганмындыр. Ни өчен менә однажды в Голливуде? Нәрсә бар ул кинода? Син ашамады бугай. Ну, мен карадым. Ну, нормально. Беләсеңме, ничектер минемчә Тарантино анда аның бит инде үз дөньясы бар. Һәрбер киносында. Һәм мин ул аның дөнья кызыграк минем дөньядан, минем әлеге дөньядан мәсәлән. Һәм мин ул дөньяга кирип китәм, һәм минем анда яшисем килә. Чөнки анда, мәсәлән, аның теге коточкыч фаҗигале әйберләр, теге Гитлерны үтерә бит инде ул, киносында. Бесславные блюдки да, монда да однажды Голливуде тоже үтерә бит. Анда ничек теге законнары миңа бик ошый. Һәм анда в любом случае теге зло наказано. Миңа беләсеңме нәрсә ошый Тарантинода? Теге затяжной диалог. Вообще, Омерзительная восьмерка. Шул криминальное чтиво теге в пабе. Теге ресторанда теге тоже. Ну Тарантино дигәч беренче чиратта менә шул диалоглар күз алдына килә. Килә. Күп иттереп кан күз алдына килә. Һәм инде персонажларны ничек күрсәтә ул теге җит артына килеп чыга. Башын күтәреп килеп чыга. Сразу беренче штрихыннан, все Тарантино дип анарга була. Сразу аңлыйсың. Һәм инде аның турында документаль кино караганда да мен илһамланып шаккатып карадым аны. Вот кешесең дип. Шулай. Аннары Вон Кар-вай. Аның киноларында бар хава. Анда сүзләр аз, но хавасы прям күп. И син ул хавада тоже кирип китәсең. Һәм синең намында уйларың башлана бик күп уйлар намында. Тагын нинди режиссерлар? Бәлки София Коппола. Беләсезме, юкмы? София Коппола. Юктыр. Ул тоже күбрәк теге арт-хаусный кинолар төшерә. Вот шундый. Мин, может, беләм дә, мин истә калдырмыйм. Юк, мин шаккатам кеше бит менә, о кинода бит менә бу уйнады. Бу шул звукорежиссерларына кадәр уланы исем фамилияларын отыйсың. Там теге Рамин Джавади. Ну, тагын не знаю, Феллини, мәсәлән, тагын кем? Феллини прям. Дайте скрытый богинин дип менә куясы килде калган. Бүтән Феллини. Синең беренче урында файдалы кино. Гомумән мин Тарантино киноларын әйтер идем. Юк, менә бармы бер менә кино? Менә синең беренче урында дип әйтер идем. Менә уку пособиесе буларак мин беренче урынга куеп караган кином ул 12 ди Михалковныкка. Ялгышмасам. Американ версиясын караган юкмы аны? Американский версияны ялгышмасам карый башлаган смотрите. Анда ул бит инде беренче американский төшкән, аннары безнекеләр. Мин аны бүтән яктан караган идем. Мин аны образлар ягыннан карадым, берничә кат карадым теге. Онда җентекләп эшләгән. Теге башта син бер образга
тігі бірігесінде жіберәс келмей көз алдына ага неше кітап былай айтасың міне сен анар екінші қарағанда екіншісіне уже иқтибар айтасың былай айта ничего себе будильнигі шалтырый тігі әйбірінің көзіне да сала құлағына да сала значит ойлаған значит істеген значит топқан нешік мына тігі көңілі көзәтірге көңілі ғұмән жанрларға нелерге келгенде да мен вообще міне шондай нашар яғым бар мен ұнытам міне қарайым да ұнытам бола вақыт қоябыз о прикольный бағай қоябыз да бір 15 минуттан біз міне қарадық тұрмыз по-моему кет қарадық бағай да бұл тігі міне қайсы кино көбірек штамповать етіп шыққан сол штамповать етіп сол штамп бойынша кетіп та барайын да по идее қарайсың да кетіп бар тігі дұрыстен да тәмілі кино сен о прикольно әлі анарсың кімгедір тағдимды айтасың мынамды кино қарадым ол кинолар бойынша сен айтырға мүмкінсіңдер тігі анда міне бұл не деп анда шындай образ бар кіші бар айта аласыңдар ғой сериалдар тағын бар бит әлі Да. сериалдар міне мен во все тяжкие һәм лучше звоните Солу олар бір вселеннадан енді Сен во все тяжкие қарадың? қарай башладым ләкин менің сериалдарға отыруының айырым қағидасы бар ол хатын білән екеумізге ашарға түйіп екі кішіге Жоқ, мен қазір айырым қараймын уже. Менің қатын уже артта қалды. біз тоже бірге қарайдыр қазір уже тегі бала туғаш Да. вообще. Менің қатын сериалыны 3-ші сезонын қарай башлайды. Да. Мен Қызық. Игры престолов қараймын, потом такой, о, қызық. И 3-ші сезонда қатын такой, так. И все. И уже 3-ші сезоннан бірге қараймыз Игра престоловны. И уже соңғы сезондарына тегі ертеңгі жейді анда уже перевод шыға, субтитры шыға. Мен ашқа барға керек. Қотың шолтата, ярыма мен өзімнен қарасам, мен қарайсам келе. Ну, қарай, ладно. Тоже шылай. міне шу 3-ші сезоннан отырып кетеді деген мен хатынның түрік сериалларынан шулай чөнки ол бит аңлашылмай тұрған бір ол башқа семей тұрған бір тігі сен үйіңде жүресің үш айға Сериалдағы көп айттым, ол бит башқа семей тұрған. Ол бит вообще біз Бразилия сериалдарында қараймыз сеньор. Жоқ, үйде жүресің нәрседір и постоянно андағы фоновый музыка тон и постоянно напряжение и сен нәрсе барасың мында уже өзіме просто психология тосым нәрсе барасың мында не шап қалмасаң тон постоянно любой уақыт шулай и ол мені ну міне бұл обесі міне былай бір гангтерді олағаны өтірді міне шулай бұл дейсің ну-ка айдалі и все уже бір сағаттан вот хайван сен вот черт сен деп уже психоланып беріліп отыра башлайсың тіге Онлай мен шылай анименің қарай башлағаны великолепный векна и мен оның білән тоже кіріп кеттім қарай башлағаны шол великолепный И векна уже 3-ші сезонда, я Аллах, не бичім адамсың, я пьер. түрікше білесің? Evet. О, әйбет. Ну, азмаз конuşuyor. Жақсы жақсы мен қазақша айтамын жақсы А во все тяжкие дегенде, мен во все тяжкие қарамадым, мен аны пенсияға қалдырдым. шылай ма? Мен аны білем, әйбет сериал екен. Во все тяжкие, теория большого взрыва. Так, ну, компьютер ойындары бар. Мен ойнамаған, мен білем, что олар нормальный. Мен такой хотынға да айтам, міне, пенсия болсаңына, все. Әзірленесің енді қазір. Да, іштен кетем. Яқшы компьютер аламын. Тегі пенсия кеткенде бит анда 5 оклад ақша береді. Мен шул ақшаға компьютер аламын. И все, и ойнаймын, сериалдар қараймын. сен кеткенше пенсия 85 жасқа мінса И өзім кетем. Пенсия. Міне бұл шындай бойлық менімше бүтін дүниедағы бар бойлық и шыны бұл бойлықны менімше кіртіп бұла міне бұл татар киносына һәм бик зауқлы кинолар түші бұла керек та міне бүгінгісі күнде велосипед ойлап шығарасы жоқ әйе бар бүтін әйбірлер ішлей рус сериалдары тоже шылай ішлей тігі форма тігі американ Ну да, адаптация. адаптация бойынша ішлер бүтін тем более мотор сөзі бар адаптация ұрлату адаптация деген мотор сөзі Просто бар ол адаптацияға даже міне шул татар националь кодны да. милли белгіні істеп қойдым бітті все Кайф. ләкин ничек кіне адаптация жасасалар да ғафу сол экрандағы театрға өрлешек шулай жоқ ништеп шулай келіп шыға түсірмәлер түгіл түсірділер бит андидір атыр үйлер алып түсіргеннер әланда фәлән тіген аның түсіруі де яқынша шул тира һәм енді
актерлары да театр унияларын эшләптер. Шулай. Может, это в системе образования? Yok, систем образования түгел. Теге урамнан да әйберләрен табып була. Алар белән дә эшләп була дөресен икән дә. Даже теге әзер булмаган актер белән эшләп була. Ну, гади кеше белән. Аннарысын кайбер киноларның тарихын карыйсың, әйме нәрсәгә төшерелгән, нинди шартларда төшерелгән гомумән һәм менә бит юктан гына ясаганнар. Юктан гына бөтен дөньяга таралган әйбер ясаганнар. Монда мөмкинлекләрең була торып, акчаң була торып, пожалуйста, ясыйк инде, төшерик инде. Мәсәлән, Казан ханлыгы турында минем прям сериал берәр төшерә. Шундый теге великолепный түгел. Берәр күбрәк теге Игры престолов кебек әйбер. Сембиканы, короче, это Джейми Ланнистер скинул. Сверху. Үзе түгел. Допустим, да ике вселенную смешал. Халай булмастыр. Или Болгар җирендә никин алгандагы матур. Шундый сериал төшереп, или Ибн Фадлан әйберләре бар бит язмалары. Аның буенча тор төшереп була. Ну, короче, әле күп эшлисе бар. Да. Кемдә, пожалуйста, юкмы бер 25 миллион, пожалуйста. Вот. Начнем, короче, с документалки. Едем, короче, Минзәләгә и Кызыл быдаулар эзлибез. Мәсәлән, мин менә документаль кино төшерим, бу клублар турында, хәзерге замандагы яши торган клублар турында. Безнең авылда рүлә бара. Ләкин анда хатын-кызлар шундый эшли. Мин аларга шаккатам һәм горурланам. Чөнки алар прям ничектер эшне алып баралар. Әбиләр өчен эшләсәләр дә, алар прямо анда койнылар, аларның иҗат бара. Вот, кстати, вот менә хәзер искә төште. Күптән түгел генә авылга кайттым. Әби бабайлар инде уже үлде. Әби генә бар, без аны Чаллыга күчереп килдек. Чөнки анда якынрак инде. Апаларга, абыйларга. Һәм менә бабайның 3 еллыгына ният иттек авылга кайтырга, әбине алып кайтырга, бөтенебез дә кайтырга. Бөтенебез дә кайттык. Авылда уже үзгәргән. Һәм клуб янында безнең элек спортивный площадка бар иде. Аны битергәннәр. Һәм аның орнына шундый ачык сцена төзегәннәр. Скамейкадан менә шундый, как амфитеатр кебек. Я такой, ого. И ни өчен инде бу? Кич белән киттем икенче абыйга машинада, шуның аркылы узам, карыйм, халык, авыл халкы үз-үзенә концерт куя. То есть анда куйдылар аппаратура, анда это любительский концерт, как вот караокеда кебек. Ну, понятное дело, анда инде кем җырлый белә инде. Нормально җырлыйлар. Калганнар бийләр, как пятачок такой. Я такой, блин, так классно, вообще. Вообще. Шап. Мен дә сиңа теге вакытта сөйләгән идем бит. Менә авылга кайткач, яңа елга хатын ягына кайткан идек. Чыктым концертка, яңа ел концерты бит инде. Үзенә бер рәхәт чара. Менә чыпчын авылча. Монда шнуровой микрофон белән сәхнәдә чыршы тора. И шуның кадәр рәхәт, шуның кадәр тәмле итеп карады. Менә бу теге татар җырның читтә торсын инде гомумән. Чыгып бисең дә әле шунда бергә. Вообще матур. Менә шул иҗат күңелләрендә иҗат белән янган кешеләр аркасында яши дә инде ул. Менә әйтәсем дә килә, урын-урын белән сүгәсем дә килә. Кайда менә син әйтмәшле шушындый кешеләр эшли. Булсын әле, әйдә менә халык килсен, халыкка зракна ял итәргә кемнәр менә шулай җанын биреп эшли. Анда матур. Килеп керәсең, күпме клубларга йөрдең, анда чәчкәйләр матур итеп утыра, анда алар яхшы итеп каршы алып бәрешләр, ниләр, үзенең сыерын сугасы бар, балаларның интәсе бар, ну ул син дә каршы ала, матур итеп, якты йөз белән кешесе дә килә аны концертка күп иттереп. Сата да ул билетында. Кемнең юк инде ул теге, алар белмим инде, бездә кеше җыелмас инде ул, белмим инде, киләрсез микән, юк микән инде. Менә шундый теге, кем белмим инде. Ничек дип әйтергә? Менә шулай килеп чыган инде кызганыч, кызганычмы? Сөенечме? Прикольная документалка. Авыл клублары турында. Әйбәт Лорей. Бәлки грант алырбыз. Шибыш төшербез. Язып куй икенче грант. Икенче грант. Так, кайчан без анда грантлар конкурсы без кожумда. Бер сәгать утырабыз уже. Әллә ничә тема. Бер кем дә акча китерми. Презентация керек. Презентация, питчинга.
бәй міне грант турында сөйлейбіз деймі, айтмасам да болмас. Кімнің идеясы, ойы, фикірі, тілегі бар, оларның yolu grantқа қадар ирақ. Кімдер грант білән, грант абысы білән, грантның жынны құлы білән исәнләшә құл беріп, деймі, оның ойы фәқир. Мына кино төшерүгә килгәндә дә акча бирмәйләр түгел, бирәләр. Акча күп бирәләр. Һәм бу официаль чыганаклардан анда 100 миллионнан артык бара ул. Бирәләр аны, бар ул. Ләкин ул кайдыр китә бара. Юк, бәлки яңа кинода төшерәләрдер, білмейм мин. Каясың ул кино алайса? Ну, обидно уже көтәбез. Обидно, син иҗат белән янган кеше, син әзер бушка да төшерергә әзер син. Син әйт, просто әйдә төшерегез дип кенә әйтсәң дә, мин җүләр урынына янып, сиңа әйтергә магу, сиңа бендәшергә, үзебезнекеләрне җыярга, менә булды бу. Менә бу аны бит акча өчен төшермисез, яны из өчен, тарих өчен, киләчәк өчен, үткән өчен төшерәсең. Шулай. Менә бу презентация барамы? Юк инде юк. У меня там все. Спасибо за внимание. Если будут вопросы, готов ответить. Менә Алла бирсә, Марат үзенең компаниясын киңәйткәч нитәр әле. Официаль спонсорга әйләнер әле Татар кино. Нинди компания? Электромобильләр компаниясы. Реклама. Журналистов 107. 218. Спрос бар болса электромобильлар? Бармы? Вообще, менә хәзер ажиотаж просто себереп алдылар бөтенләй машина. Кызык. Әйтәм бит, менә иртә белән килдем, даже обед ашамадым, просто менә көне буе хәзер уже бөтен кешегә дә кирәк электромобиль. Кешедә акча бар бара? Кешедә акча бар. Шундый хәтле ихтыяҗ булгачны. Просто. Мин беләсезме, минем инде яраткан кино. Беренче урында. Бәттәш. Окей. Сорамагыз бит. Облачный атлас. Нигә? Ул шундый һәрбер история параллель бара. Шулай аны кызык карарга, һәр вакыт караганда мин үземә ниндидер яңа үзенчәлек күрәм. О, прикольно, мин моның турында уйламаган идем әле. Син димәк, моны беренче тапкыр карап, уйлыйсың, фикерлисең шулай бит. Юк, мен аны инде ничә, бер 6-7 тапкыр караганмындыр. Ну шундай, ул тирән, бик тирән. Да, бик тирән. Хавасы күп. Хавасы күп. Вообще. Яңа термин бу. Да. И тексты да, и музыкасы да, и эмоциялары да, и темп ритмы да, барысы да миңа шулай чыга. Караган бармы облачный атлас? Юк. Кара. Яхшы. Әйбәт. Менә акча күңелгә хуш килгән киноларны сөйләшсәк, бармы шундый кинолар, менә жанрлар бәлки дә яратмыйм мин аны карарга. Фантастика. Мин шәхсән үземне фантастиканы яратмыйм. Мин фантастиканы вообще яратам. Минем иштә кичкенә генә малай яшидер. Чөнки менә без кичкенә чактан теге шаулинский футбол, Mortal Kombat и такой просто вау. И хәзер дә мин. Marvel'ның киносы чыга, мен әйтәм, киттек, хатын атакай. Yo, Marvel бүтән мәсәле. Marvel'ны ярат, Marvel бүтән мәсәле. Шуңа PlayStation алам дип торасың инде. Да. Мен PlayStation бар. Бар. Да. Мен просто бишенче кирәк. Аңлашылды. Миңа мәсәлән ошамый. Әйтеп тора бит сиңа электромобильләр китеп бара дип, куядыр. Миңа мәсәлән ошамый ужасы. Мен тоже ошамый. Мин яратам ужастиклар. Ләкин дас, Чөнки мин яратам менә шул позитив эмоциялар аларга. Там, ниндидер уй фикерләр, там бәлки менә үзеңә чагылган моментлардыр. Ужасы да, анда кутышкыч хәлләр бит анда. Әйе. Минем ужасларны менә яратам, тарихы кызык булса. Ләкин кызганыч, алар күбесе бер төрлек. Ничек шулай бер төрлек килеп чыга, белмим мин аны. Менә хәзер мин сөйләсәм, сез миңа сразу бер ужастикны күз алдына китерәсез. Яшьләр компаниясе куядыр баралар. Мин уже бар бер кино. Дәйм. Алар киргә тиеш булмаган урынга керәләр дә. Һәм менә шушында башлана бөтен трагедиясе. Потом коркыныч хәлләр, әйме? Ул вообще бөтен яктап та башлана аласың. Нишләп бөтенесе шулай банально башланасың? И син
Минем сразу шундай бир бар. Так, біз бірінші өлешек, біз екінші өлешек. Біз қолырға маштара. И реально так, о, біз өлді. Ну, айтам, сен такси бекші едің. Такси персонаж едің. И вот все ақырдан развязкасы бүтіней белгіленді. Ләкин резкий моментлар, резкий нелер, то есть. Мен шулай қораған едім кино «Перевал Дятлова». Ну, тігі шын барлықта негізленген, бошы, вообще мощно. Сен такой, вау, ну-ка. Ақырда мистика, оказывается, тавалар болған, өздері шығып, өзі өтірген, такой, чо, нәрсе, мұнда тігі нәрсе бошын ойырды, аузын ертті, такой, чо? Это не сериал, который кино. Кино сайы. Сенің нендей яратмаған? Яратмаған. Но мен ужасларны тоже бек яратмайм. Ләкин ужасларны тоже менің Кубрикның «Сияние» деген киносы бар. Ол меңа бірінші жақтан қорқыныш болды, но екінші жақтан ол нешіктір деген магнит сыман ол сен ақылман оны. Но өзіңе сен қорайсың. Жәрі бейті ал. Әлік нешік кинолар қорайдығыз? Ну, еще кинотеатрларға қатылы. Қорайдығыз ма? О, мен 26 яш, шоңардан башлыға. То есть кинотеатрларға қатты деген сөз орынды болмас. Сен сразу кинотеатрдан башладың, что ли? Жоқ енді, мен вообще кинотеатрларға бек сирек кереймін. Да, ну нешік қорайды. Біздің ілік программа передач, ОРТ, бірінші канал, воскресенье, программа «Времедан соң кеш білен бошланайды, ненделер тегі блокбастер, голливудское кино, или там ненделер яқшы кино. Ейсі СТС. СТС әлі ол уақытта әлі жоқ еді әлі. Сен шерсің? 32. А мен тоже? Но мен қорайды. Да, ну это уже, наверное, онлары. Кассетталар бар еді. Мына кинолар дегеш, ең яқшы хатиралар ол кассетталар білен бәйлі алыш беріші бетәлі ол. Достарым айталар, о, мына әтиебізінің, білесің ме? Дегенде полкада бар кассетасы. Яны біз қорайдырек. Ол шығарадыр еді, бір кіші дейді жоқ. Отырадыр. Қызық қылған, Да. Ну, ол уақытта бит тоже тегі қазіргі замандағы кібік нельзя перемотать вперед, там приходится смотреть начало, то есть бүтін прелюдиялар білен. А анда дальше қорып. Самое главное, не забудь отмотать. А то әтең былай қояды, а мында уже озаға. Ну, мына шулай сөйлешәбіз де бар-бір да, олайсаң, ол темағда сөйлешірі керек. Мына бітімді порнография емет шырайлар. Қойбірлері бітімді ана сюжет білен. Сюжет білен. Они шап, юғы гансың, ну прям, реально, что интересно было драматургия. Тіке сюжет юғанда, тіке сюжет юғанда. Қойбір киноны қорайсың. Ладно, хоть ты так спросил, я думал, он спрашивает, не шеп біздің то-то. Кстати, мен Антонды ойлағаным, бұны бар бейт. Татарша порно. Блин, кстати, Қазір бар. Яңа режиссер бар қазір. Бүгіннен бола башлады. Жамаға. Тизден. Біз аштығы. Презентация бар. Грант бергіз әлде қарышы бізге порноға, татарша порноға. Министр за культуры. не вручает Ренат Рахматович. РЕН-ТВ тағам бары. Ну да. Ну там такой. ТВ-1000 был. ТВ-1000? Ну, мен онда юғы. Онда каналдар менде юғы. Нет, у нас потом только появилось уже где-то бишенче класста, когда уже там Дом.ру, когда там 1 500 000 каналов. Просто. Бүтін каналларда бар. Біздің білесің киноға мәхәббәт қоян туды. Біздің лицейда, біз лицейда ешейдік, Татар Түрік лицейінде. Біздің интернат. Анда оқисың да, анда ешейсің. Һәм біздің информатика оқытушысы традиция бар еді. Һәр шәршәмбі күнні этюд иш эшләгән вакыттан соң кич белән ул безгә кино күрсәтә иде. Проекторда, сабвуфер белән кешеләр менә булай тоже күп итеп җыела иде. Бүтән менә 7нче класстан 11нче класска алып, бүтән кеше җыела иде. Кемдер мендәрләр белән килә иде, менә булай идәнгә сузылып яталар иде. Зур экранга, прям кинотеатрда кебек карый идек, прям каждый день кино, и бик шундый җитди кинолар бар иде. Файл сиңа икенче кино «Заплати другому». «Заплати другому»? Карам бар именно. Да. Менә минем икенче урында кино, менә мин аны лицейда карадым.
Вот вообще мощный кино. Даже обычный атластан да олданрак қарасаң да ярый, заплати другому. Все, сізде қарағыз. Кайф. Ярый. Мына бұл теманы сөйлеуші бітірмедік біз, по-моему, тегі әлі сен сөйлеген анализлап отырдың да. Мына мен тамашашы келем театрға қарайым. Меға нәрсе тақдим етелер, мен шуны қарайым. Мына көпшілік кіші білмей бейт, оның ортында нәрсе тұрғанын, нешік, нендей процесс барғанын. Мына шуны біраз ғана қар бір этабына тоқталып, қар бір этабын сөйлеп алсақ, қысқа айтып жайды оңашылып кетсін үшін де тамашашыларға мен нәрсе нендей зор қызмет тұрғанда мына шуны Ел шыннан да бик мына сен бетінде пьеса жазушы сценарий жазушы боларақ демек сен біріншілерден болып қозғатып жіберуші бетінде шу зор тәгәрмәшіне шу бет идея білен ой фикір білен ол бик теге авыр эш. Біздің процессны сөйлейме? Ол шыннан да авыр эш, чөнки мен мәсәлән күненә где-то 2-3 сцена язам, һәм мен арам, мен прям физически арам. Барлығы неше сцена? Ну, ничек була инде? Ничек була? Юк, менә уртача дип әйтәм инде. Уртача бәлки 30. 30 көне 2-3-не. Яисә бер просто син берне язасың. Уже син башта утырасың, күп уйлыйсың 1-2 сәгать. Аннан соңына 1-2 сәгать эчендә син бер бит язасыңмы, ие 2 бит язасыңмы. Аның менә мондай авырлыгы уже бар. Башта күп уйлыйсың, аннан язасың. Шундай әйберләр. Ну, язу буенча инде мәсәлән. Кай вакыт синең процесс вообще бармый. Ул вакытта мин бер икенче әйберләр теге шөгыльләнә башлыйм. Я икенче проектны алам, параллельно ике әйберне алып барам дип итәм. Аннан инде теге режиссер белән эш башлана. То есть вот 30 сцена әле ул язасын сызасыңдыр әле, аңа правкалар кертәм берәр. Редактор бара әлбәттә режиссердан, яисә син тагын язып бетерәсең икән, берәр 2 атнага мен калдырам. Аннан соң тагын укыйм. Һәм инде теге правкаларны кертәм. Булганы бармы шулай язып бетердең да? Юк. Язып бердең. Или язып бетергәз генә калды син. Ну, что-то охра миңа пока вот күңелмә хуш кил, пока торып торсын әле, пока бер. Теге урамда барасың, о, менә булай була ала. Һәр вакыт шулай, ләкин булгалый кайбер заказчиклар алар просто язып бетерәм пьесаны. Бу безгә андай бер кирәк түгел. Әйтәм, нәрсә, сез бит үзегез менә булай язарга куштыгыз миңа. Андыйлар да очрый торган әйберләр бар. Обидно. Енді сен потому что күпме көчөндө кертәсең, вроде как бы все обсуждаешь, все как бы. Төлейләр мисың? Или шул предоплата? Предоплата кай вакыт кала инде, но ләкин андай әйберләр тоже була. Ну, бөтенегә түләп бетермиләр. Кай вакыт. Шундай әйберләр булгалый. Инде без үзебез дә шулай эстрадага сценарийлар язайдык. Син язып киләсең, может быть бүтәнчә. Окей, давай үзгәртәбез. Үзгәртәп килдем. Может быть, наблай? Окей, давай үзгәртәбез. Башта шулай да. То есть, потом инде киргәнгә аңлатасың. То есть, давай сезнең таза, сезгә нәрсә кирәк? Күрсәтергә кирәк, сезгә менә шундый икән аңлатырга кирәк, сезгә юмор кирәк, сезгә ниндидер шундый темалар кирәк, һәм әйтәсең, безнең 3 кенә правка бар. Или 3 или 5 правка, то есть. Ул очракта инде алар вакыт алар үзләре дә аңламыйлар нәрсә тәкъдим иткәннәрен. Булгалый. Яки менә син очрашуда тәкъдим иттең аны, башта аялар, алай түгел, налай кирәк дип әйтәләр дә. Аннары яңадан кайтасың. Яңадан шуңа кайтасың. Әйттем бит мен сиңа. Шуңа күрә һәр договорда мен әйтәм, ну все, 2-3 правка һәм булды тәмам. Бүтән юк. Ну, яисә бер икенче кешене эзләгез. Шулай. Вечно можно придерживаться. Менә все сценарий туды, сценарий булды, редакторны узды, икенче тап бетереп, аннан инде теге шәхси редактор, яисә кемдер тарафыннан редактор, заказчик тарафыннанмы, бу инде ләгә режиссерның кулына, һәм сез бергә куя башлыйсыз, шулай бит, или анда синең катнашың юкмы инде? Юк, менә хәзерге эшләгән эш, ул кай вакыт төрлечә була. Кай вакыт мин просто бирәм, и ул уже режиссер куя. Кай вакыт мен инде бергә эшлим режиссер белән, уже репетиция вакытында тоже без бергә утырабыз. Но анда инде гонорар тоже икенче синең.
Бар син репетиционный процесста катнашасың. Һәм актерлар белән укыйсың, утырасың. Яисә мин яратаман дип берне кай вакыт мин мәсәлән үзем язам һәм үзем дә куям. Менә бу идеаль вариант. О. Менә бу Әйе, идеаль чөнки вариант. син үзең язганда бит синең ул персонажларың алар бит яши. Алар Әйе. яши, алар үзләренчә, аны үзенең характер бар, аны үзенчә атлый, үзенчә йөри, үзенчә сулый ул. Шуңа күрә син бөтен энәсенә кименә кадәр күрәсең һәм син аны куярга да җиңелрәк. Әйе. Актерлар ягыннан анда үзгәрешләр кертеләме? О, әйе, бу тоже бик кызык процесс. Актер, Читко. әйе, читка вакытында син үзең дә шаккатасың, синең персонаж менә ул. Ага, жил. Әйе, менә мәсәлән, менә ул. Әйе, ул сине уйдай да ахырында. Һәм актер үз характерын кертә. Һәм ул нидер могҗиза. Ул һәр вакыт төрлечә. Спектакльнага ниндидер теге барыр актерлар без бит тере кешеләр. Безнең нәрсәдер теге була, берәр фаҗигале әйберләр. Һәм ул мәсәлән менә бу пьесага кереп китә. Һәм син аны күрә башлыйсың. Аннар бер шатлык әйбер кереп чыга инде. Менә бу яктан ачыла башлый персонаж. Ну тоже бик, могҗиза инде. Бу уже икенче, өченче стадия кую. Әйе. Әйе, Оман актерлар күп өйрәнәләр, күп шушы рольләргә керәләр вообще. Ничек әзерләнәләр алар. Әйсә инде ул тиз бара торган процесс. Параллельно. Куяда барасың, ятлый да барасың. Төрлеләре бар. Мин менә бер лаборатория катнашканда, режиссерская лабораторияда куйганның бер әсәрне. Анда мин теге разделил менә гомумән бар 2 актер. Кай бер актерларга син әйтәсең генә. Менә монда исходный событие, булай эшлибез, һәм ул бөтенләй берне үзе эшли. Кай бер актерларга үзеңә күрсәтергә кирәк. Тегеләй дә булай да әйбәт. Монага күрсәтергә генә кирәк, ул барысын да эшли. Моңа әйтергә генә кирәк. Әйтергә генә кирәк һәм инде әйе. Ул сиңа Үзе кереп китә. үзе кереп китә, әйе. Үзе эшли. Һәм булар барысы репетиция белән бара бит инде монда музыка языла торгандыр, шулай бит параллельно яисә ул булган музыка кулланыла монда. Төрлечә тоже бюджет булса, мәсәлән, музыкага, то композитор белән эшләргә тырышабыз. Һәм костюмнар тегелә башлый торгандар, әкрен генә декорациялар төзелә башлый торгандар. Әйе. Тагын нәрсә, тагын инде Кай яшәштән вакыт вообще процесслар. утлар инде соңгы моментта. Уже син читка үтте, репетиция, син уже мизансценаларны уже куйдың. Актерлар анда яши башлый. Һәм инде световик белән сез бергә куя башлыйсыз. Һәм кай бер световиклар үзе шундый ут куялар, мин прям шаккатам. Син просто эшләргә кирәкми. Син просто әйтәсең, әйе, всё, булды битте. Менә ул шул ук без бая сөйләшкән кешеләрдән инде. Менә шул була бит техниклар теге. Без иптәшлектәрне шаяртып аларның телендә сөйләшә бирә. Ну сюрек. Тут 20 кинеш, все нормально бутюш. Ну теге менә или теге үз эшенә нык бирелгән кешеләр ул теге. Туйдагы звукачлар да була ул шундый теге. Теге перчаткалар киеп теге мондай все тейпларны ябыштырып куйган. Все четко аны бөтенләй. Һәрбер чабаганы үзенең аерымчы матдан чыгып шундый не придерешься. И ул дөресен генә әйткәндә бу теге җиренә җиткереп эшли. Ул операторлар да шулай диләр. Кайберләре бар бит теге. Аны үзем беләм мин. Әйе. Килгән да йөрәтеп йөрим да. Да, то есть ярый. Все операторда булды, тавыш операторда килә дәйме, репетицияларда булды, куйды һәм инде все. Генпрогон әйе. Генпрогон. Генпрогон. Генпрогонда аерым бер хисләрдер ул тегеме. Теге или беренче показда Беренче показда минемчә ныграк. Генпрогон син барыр теге худ редакциягә күрсәтәсең, директорга, бөтен постановочный группага күрсәтәсең, режиссерга күрсәтәсең. Һаманда ничектер минемчә икенчеләй. Ну, примерда иң әйбер инде. Син примерда прям койнысың. Актер буларак әйтәм. Юк, режиссер яисә сценарист ягыннан. Режиссер ул мин режиссер эшләгәндә бик юганда бөтен кеше койный дөресен әйткәндә. Актерлар да койный, драматург да койный. Тем более беренче пьеса мәсәлән булса, то тоже койный. Гомумән драматургларга мин менә сөйләшәм, аралашам, аларга бик ошап җитми, ничек аларның пьесларын куялар.
Шундай бер дә бар. Режиссер артык өзүнчө куя, артык бир калыймы? Мен хәзер шундай тенденция бар режиссерларда, алар элек күбрәк күрәләр иде авторларны. Хәзерге авторларга улай бер җитми. Теге бик игътибар инде җитми. Минемчә, теге пьесаны бирәсең, теләсәң эшлә. Все булды, мин бу проблеманы эшләдем, һәр син эшлә, теләсәң эшлә. Нолай булмый бит инде, ул бит аны бит Баласын тошады бу. менә шундай чагыштыру, ул бит аны бит син тудырасың. Аны бит син ясыйсың, анда син үзеңнең өлешеңне кертәсең һәм ахыргы продуктта теге елмаеп, матур итеп сөйнеп карый торган бер булса әйбәт бар иде. Мин үзем шулай күз алдына китерәм инде, әгәр дә мен язсам, мин аны син режиссер буларак мин сиңа әйтәм. Булат. Хәзер бу синеке. Төрле шәй. Саклап тотам. Син куйган вакытта файл булай. Мин менә булай ясар идем. Без чакырдык Казан лигасына режиссер. Режиссер хореограф, я уже там хореограф. Бу бию куя инде. Бию куя, и без менә шуңа фурлан торабыз. Но мин менә монда наверное алайтырым. Ну да. А извините, а можем вот так сделать? Да, можем. И потом Гафур. Давай менә лайшибыз. Гафур бара. Извините, можно вот так? И хордан ул просто без күргән әйберне, теге хатын просто кыз буеп кына китте, короче. Получилось так, что Юк, хореографлар белән эшләгәндә ул булгалый анда иде. режиссер турыш, якынча шул тирәдер дип әйтүем инде. Теге актер әйтә аламы бәлки? Әйдә менә булай куябыз дип. Миңа менә булай күбрәк ошый. Әйтә ала. Мин үзем дә ул якка бик теге хәзер бит шундай термин бар, горизонтальный театр. Безнең теге бик лидерлар юк, һәм без бергә куябыз спектакльне. Ләкин ул чарада, менә репертуарный театрда ул бик әйбер эшләп җитми. Тырышалар алар әйберне шундай әйберне эшләргә горизонтальный әйберләр белән. Но ул килеп чыкмый, чөнки анда барыбер синең срокларың бар, син янасың, син барыбер кайвакыт теге каты кул да кирәк. Син артистлар белән монда преник та кирәк инде, һәм кнут та кирәк инде. Шул әкренләп ике юл белән. Но бар шундый режиссерлар, алар акырып кына утыралар. Һәм мин аларга туры шаккатам. Уже коткан пряниклар. Ул монда көтүчү ролинде карар кирәк аны. Бар бит теге реаль нык тәҗрибәле көтүчү. Аны сыйырлар да хәтта бер дип кычкырса, сыйыр уже кире борыла башлый. Теге китә башлый. Все кире борыла. Кая бара? Да. Менә, димәк, шушындый этаплар, шулай итеп бер уйдан сәхнәгә чыгару юлы кыскача шулай, әйме? Һәм инде премьерадан соң теге срак кенә бар әйбәт кенә үтте. Сәмс мин язган. Юк, анда дөресен генә әйткәндә. Даже сорамаган кешегә дә. Белсәмез, хәлләрегез ничек? Нәрсә дисез, мин язган, мин язган. Ладно, пойду. Юк, анда бик кайгырасың. Мен бәлки мин дөрес әйтмәгәнмендер. Син барыр кайгырасың. Режиссерга бирәсең текстны, эшлисең. Но барыр син теге карыйсың ул әйберне, син, ансыз булмый. Безнең театрларда ничек ул менә бит. Минем шулай эшкәне бар инде теге. Бу менә шуңа бүтән рольне аңа биреп баралар инде. Или типа анда понятно инде кемгә төп рольләрне бирәчәк. Кай вакыт как бы режиссерлар белән йоклый, шуңа аның рольләре бар. Шундай беләр фикерләр дә бар. Хакмы бу? Хак. Кызганычка каршы шундай беләр. Шок контент. Актерлар менә шул драматик рольләрне уйнагач, үзенең персонажларына кирип киткәч, аларның авыр тормышларын уйнагач, депрессиямы или там бүтән моментлар бармы? Аны театр училищесы әзерләргә тиеш. Ул ничектер әйберне куярга, теге блокны. Минем үземдә андай беләр булгалый. Кай вакыт булгалый иде. Кай вакыт теге син яшь булганда 4нче курс, син теге рольләрен күп, һәм син рольләрдә рольләрен белән куллана башлыйсың тормышта. Бу бик әйбәт түгел. Үзеңне югалтырга була. Үзеңне югалтырга була. Һәм мин теге бик тәҗрибәле артистларны күрәм, кем фамилияларын әйтмим. Алар прямо күренә, мин аңламыйм, син каясың монда. Син кем, син үзеңнең персонажларыңмы, я кем син?
То есть алай югалтучулар бар үзләр. Менимчә, ия. А ул Кемдер эчә башлый инде. менә юк, менә шуны әйтмәкчим. Алкоголь астында барбыр шын кешесе чыга торгандыр аның үзе. Менә ул мен дигән. Шагадыр инде, ия. Яисә, ну, күңел тулган вакытта, Просто бушата инде. бушанган вакытта, менә мин ул шуны, менә әле. Ой, бер вакыт ичкәнем, теге спектакль алдыннан мәйтәм, всё юк. Бәдән бер кашында ичкән бөтен спектакль уйнаганнан. Тотып булмый. Син югала башлыйсың, всё, бөтенләй бер. Ул сүзләр дә онытыла башлый, теге әйберләр Уже дә. кешенең сүзләренә кирип киттең уже. Менә алкоголь турында минем яхшы кино бар. Иң яхшы кино 3нче урында мәсәлән. Так. Еще по одной дигән. Еще по О, одной. әле бу относительно күптән түгелге кино түгелме? Оскар алганы, А, анда да. бер уйный кем әле? Оныттым инде. Ну бик әйбәт кино. Тәкъдим итәм. Менә. Да. Нәтиҗә ясыйсы килә. Бик шәп әңгәмә булды бу. Шәп иҗат турында, мен сәхнә турында, театр турында, кино турында, милләтебез турында. Сүз алып бардык. Рәхмәт сиңа. Нинди нәтиҗәгә киләсең син? Менә бүген ничектер хисләнеп тә киттек. Татар киносын үстерергә, татар сериалын төшерергә, татар сценарийларын язарга. Кайтам да бүген, бәлки. Язам. Да. Уйлап карыйм әле. Бәлки берәр Netflix форматында берәр татарча сериал булмасмы икән. Әйбәт булыр, ия. Да. Аннары егетләр әйтә. Амин шулай булсын. Күрешәбез дә. Этот читка ясарбыз безгә. Ия. Безгә бу штур. Алга үстерәбез. Грантларга бирергә кирәк. Менә сөйләштек. Мастер-класска барып кайтасы килә. Сез менә әйттегез, менә минем хәзер менә шундый омтылышым бар. Мастер-класска барып, менә шул конкретный опыт, ничек сценарий язарга, ничек аны теге делать хуже. Да. Шуңа күрә әңгәмә өчен бик зур рәхмәт егетләр. Дәйи, мин дә үземнән ничектер рухи яктан да байыдым. Аннары соң кайбер ишемдә булган сорауларыма да җавап бирдем. Ул режиссер ягыннан, мен театрында да ички ягына кирип алдык. Әйбәт. Мен күпчелек ишаракта уйланып бирисең. Теге, менә шулай кино төшерсәң, менә шулай нитсәң дип. Һәм карыйсың, син аңламаган кебек шикелле кешеләр. Әле менә сөйләшеп утырабыз, синең дә ниндидер сценарийга уен бар икән, теге билли үзенчәлекләр кертелгән, әйме? Син дә җанатасың татар киносы өчен, мен татар сәнгате өчен. Һәм инде шундый уй килә, әйтәм. Йо-моё, мин үзем генә түгел бит. Әгәр дә моны тырып бергә җыелсакмы? Әгәр дә төгеннән моны тырып, җыелып, моны тырсалармы? Рәхәтләнеп, халыкны сөендерергә булыр иде. Бик зур рәхмәт вакыт табып килгәнең өчен. Да, бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә чакырган өчен, ия. Дуслар, бу атның социаль шәбкәләренә язылыгыз, аның тормышын карагыз. Әгәр туйларыгыз булса, бу атны чакырыгыз. Ну, то есть Туйларга түгел, клиплар да. Документаль кинолар да. Китаннан без бит әле клиплар турында, клипларга кермәдек бит әле без булай булга. Домашний видеоларда. Татарча. Да, профессиональ монтаж. Да. Сезнең дә безнең подкастны карагач шул илһамланып китсәгез, үзегезнең уйларыгызны нинди татарча сериал төшерергә микән? Комментарийда аста языгыз, безнең белән калыгыз. Әйбәт идея, нинди яктан нинди кино гомән татар киносы булса әйбәт булыр иде. Бәлки әрсезлап безгә берәр мотивация бирер. Әрсезлап безгә һәр вакыт мотивация бирер. Иң кызыклы уйларга, фикерләргә комментарийда калдырыгыз. Нинди татарча сериал төшерергә. Әз генә. Һәм һичшиксез әрсезлаптан сезгә булыр бүләк. Всё, сөйләштек. Һәм гомумән просто ясагыз да булыр, нинди кино сезгә иң яраткан киногызны, гомумән безнең комментарийларыбыз файдалы да булсын, кемнәрдер кирип караса, мондай кино карарга була икән, мондай кино карарга була икән дип бүлешә дә алалар. Ярый, җәмәгать, бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Хәтерлибез бит инде. Лайкка басабыз да, комментарий язабыз инде. Бик зур рәхмәт. Саблыгыз. Миңа да сез лаборатория футболка ясап биргән менә.